Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Qorıylарын жайып, жилге қаршы езер, құрыш қанаттары, көкшилер көрген, үркі білмес керек, қиялардан бөлек манзара, яңа сылыш сірек манзара, дастанларға ие манзара, қияларға дәуа манзара, өтірінде қалаш. Hürmetli tamашашылар, sizlerine Manzara proyektinin gimnini tınlap öttünüz. Güçlü alkışlar yigit kızlarımızda. Nihayet, isen misiniz? Hayırlı iş. Hürmetli kurallar, kadın dostlar, muhterem jır hem spor seyirciler.
Шулай итеп Манзара 2019 проекты қабаттан сезді шушы матур зор залларда ашылды. Енді біз елдан ел сүйінеміз дәрістенді күреш сүйіншілер, спорт сүйіншілер біздің қозанымызда ғана түгіл, бүтін дүниемізді елдан ел артта. Шушы матур биналарға келіп отырғанбыз екен. Өзіңізге күшті қол шабылар, алқыштарды бөлек едіңіз әрі. Рахмет едіңіз достар. Енді білесіздер құрметті тамашашылар, біздің Манзара проекті елдан ел ең ұста күресшілеріне жия. Һәм бұл жылда 2018 жылға район ярыштарында, район сабан тойларында жеңу яулаған ең күшті батырларына һәм оларға түгел шулай дүние көлем танылған ең күшті күресшілеріне біз қазір берді шушы матур залда көрерміз. Һәм бар тек сіздің күшті қол шабылар, алқыштар керек болашақ. Қыздар ызықтамай еткелімше күресшілер берілді орын алашақлары әйгілік таныштырып өтесім келе. Бүгінге бәйгінің кішкілі гіне тәртібі қаминді ең түп бөлек. Әлбәтті енді біздің ең түп бөлегіміз ол түп батырға берілешек. Түп батырға деген бөлек. Аны алтыннан һәм алсыз таштаныш деген күн бел бау көті. Әміне құрметті тамашашылар біздің күресшілерге гіне түгел шулай сізге де біз ескерткіш матур зор бөлек әзірледік. Әлбәтті енді шушы келген құрметті қонақтар сіздің араңыздан bir бәхетлі қонағымыз бәйгі ақырында машина аташақ. Демек автомобилі болып, шушы бәхетке ерақ уақыт қалмады. Өзімізге бәлки бәхет елмайыр. Ол қол шапсам өзіңе бәхет елмаяды. Алқыш жөйді достар. Эстрадымыздан танылған жыршылар шулай ескерткіш матур жырлар белән сүйіндірілер. Әліге сіздің күшті алқыштар ярдәмендә біз шушы бәйгеміздің хөкімдарларын кілем ортасына шақырашақпыз. Манзара 2019 проектінің баш хөкімдары Нұрмұхамедов Азат Әнәсұлы. Күшті алқыштар біздің хөкімдарларға. Бірінші категориялы хөкімдар. Шулай бәйгеміздің хөкімдарлары Ваказов Минрахман Фалахетдинұлы, Көкпара районы. Бектемиров Ленар Шахинұлы, Саба районы. Зиннатуллин Динар Рабилұлы, Биіктау районы. Зиннатуллин Ленар Рабилұлы, шулай Биіктау районы. Шейхеддинов Фәнил Фәритұлы, Қазан шәһәрі. Достар, біздің шулайды баш хөкімдар һәм хөкімдарлар көлеміне шығып бастылар демек біздің Татарстанымыз ғана түгел. Бұйыл біздің шет елден де қонақтар келділер. Қамырақ шушы танылған күресшілер білен сізді яқынырақ таныштырыр үшін кілем ортасына біз күресшілерімізді шақырамыз. Айнур Сыртаев, Азнақай районы батыры. Альмир Шарафиев, Әгерші районы батыры. Элдар Хамидов, Зейхем Яршалды батыры. Рафаил Хасанов, Опас районы батыры. Муса Ғалламов, Әднәр районы батыры. Илмир Сабиров, Павлы районы батыры. Раил Нурғалиев, Биіктау, Қазан, Телеші районы батыры. Радик Салахов, Зей районы батыры. Алмаз Гилязов, Қамы-Тамығы районы батыры. Зülfət Ғарифуллин, Көкмара районы батыры. Радик Сафин, Саба районы батыры. Раил Сагиров, Спас районы батыры. Руслан Ғазизуллин, Лайыш районы батыры. Булат Мусин, Яңа-Шишмә районы батыры. Фархат Файзуллин, Питреш районы батыры. Айдар Хузин, Сарман районы батыры. Радик Мухтаров, Тәтіш районы батыры. Тәнзил Хамадиев, Тухай районы батыры. Илхам Миннулли, Ютазар районы батыры. Асканов Эстархан, Қазақстан. Ахмедов Галиев, Өзбекстан. Молдаван Анатолий, Молдавия. Әлфиз Мутиев, Чувашия Республикасы. Айгиз Зәнединов, Башқұртстан Республикасы. Ринас Калимуллин, Зей районы батыры. Илсур Сафин, Ақсубай районы батыры. Эрназаров Самандар, Тажикстан.
Önümüne hürmetli dostlar bardığımızda 28 kürüşçü hem şuşu kürüşçüler, hükümdarlar hem hürmetli tamamlanışlar sizden karşınızda. Bugünkü şuşu Manzara 2019 proyektinin tüm uyuşturuşların biriga şapırasımız kerak. Tatariston Respublikasi Sport Ministrining birinchi o'rinbosari, Tataristonning otqazilgan sport ustasi Halil Hamidullo Shayxiddinov. Manzara premiyasining yetakchilari Aydar Ravfatullo Shaymardanov ham Daniyar Rafailullo Valiyevni chaqiramiz. Hurmatli yetakchilar, hurmatli uyushtiruvchilar, endi bugungi belgini ochish uchun so'zni albatta sizga beramiz. Rahmat edingiz. Xayrli kech, muhtaram kurashuvchi do'stlarimiz, qadrli kurashchilar, sudyalar, trenerlar, bizning veteranlarimiz, do'stlarimiz, ixlos ko'ngildan sizni baringizga bugungi Manzara san'at ham sport bayramining final ishi ochilgandan tabriklab ketasim keladi. Biz baxtli xalq, kuchli respublikada yashaymiz. Bizning prezident Rustam Nurg'aliyev, hukumatimiz, davlat soveti bizning shunday proyektlarni qabul etdi. Biz g'ururlana olamiz Tataristonda yashashimiz bilan. Qozon shaharida shunda sirik binolar o'tirib, shunday o'zimizning yaratgan milliy tatar kurashimizni uyushtira olishimiz bilan. Hali kelganda o'ylanib keldim. Tatnev tarixida eng yaxshi hokkeychilar yig'ildi. Vaterpol bo'yicha Rossiya Kubogida yarishlar bor. Basketbol o'yinlari bor. Xotin-qizlar komanda voleybol. Bu tantibaklarda buni yil davrida da ko'rmaylar. Bizda bir kunda nindi sport tomoshalari bor. Biz kuchli respublika, biz kuchli xalq. Men shunga ko'ra qo'l chabiqali bizning botirlarga bu bek kurashlarga tugul kimningdir malayi, atisi, uli, do'sti. Bu bizning kurash belgisigina tugul, do'stlar uchrashuv bayrami. Men foyda ko'rdim. Ko'p yillarda Sholnida, respublikada maydon tutgan Raqib Hamidovni, Ivan Bashirovni botirimizni, Rustam G'iniyatovni, Ildar Rafikovni ham boshqa botirlarning ko'p yillarini Allar o'ylardir. Biz kurashganda bunday martabali yarishlar yo'q edi. Har shirning, har zamonning o'zining botirlari. Men shunga ko'ra bu kurashlarga tilim motor kurash ko'rsatuvlarini erta bilan aytgan edim. Ishqin shigar deb erta bilan balki ishqin chiqmadi. Men sanam Alloh bersa ishqin shigar, chunki bunda 16 kurashchi, 15 olishu, 4 quruq ham Manzaraning poyesin ko'tarib keta botir Alloh bersa. Tomoshachilar endi kimda bo'lsa, baxtli tomoshachibiz. Endi Шанам bugun Lada Grand tomosasini o'tirib qo'yib keta Alloh bersa. Говорит и показывает Казань, Сырок, где собрались лучшие борцы мира. Аплодисменты нашим борцам. Они наша гордость. Я каждого сидящего благодарю за то, что вы с нами. Когда мы вместе, мы непобедимы. Борьба кураж — это наша культура, это наши возможности. Сегодня, благодаря ребятам, проводится культурно-спортивный праздник Манзара, где молодые исполнители могут себя проявить, показать, дальше продюсеры и на других аренах могут выступать. Это тоже наше богатство, наша гордость. Когда мы объединяем музыку, исполнителей и борьба, это еще сильнее. Я желаю борцам показать свое мастерство. Батыры один, победитель один уедет поясом Манзара. Успехов, пусть победит сильнейший байрам bilan olg'a. Xayrli kun, muhtaram tomoshachilarimiz, do'stlar, yoqdoshlar, kurashchi do'stlarimiz, jurni mingni yarata turgan, san'atni o'z etgan qo'noqlarimiz. Xayrli kun deb boshlagan edik, xayrli kech deb davom etamiz yigitlar. Sizni shulay o'xshash zo'r bayramingiz bilan tabrik etamiz, hurmatli botirlarimiz. Haligi chorada hech kishilar yo'q. Baribizda bir-birimizni bilib, bir-birimizni ko'rib, kurash maydonida bo'lmasin, turmushda bo'lmasin, bir-birimizga yordam etib turgan kishilar. Shunga ko'ra biz sizga zo'r bayram yasarga tirishdik. Kichkinagina nimadir g'ayblari bo'lsa, kechirasiz, g'afur etirsiz. Biz kelajakda davomda o'sirga tirishamiz.
Хәзергә барыбызга да матур көрәш, уңышлар теләп китәм. Әле мин тәртибе белән дә таныштырып узырмын. Хәзергә сүзне Данияр Рафаил улына бирәм. Кадерле көрәшчеләр, кадерле кунаклар, рөхсәт итегез, администрация исеменнән, Манзараның һәм үзем исеменнән шушы матур бәйрәм белән тәбрик итәргә. Бүген бер генә өлеше матурна күңелне бузып китте, икенче өлеше тыныч кына узсын. Рәхмәт әйтәсем килә Ирактан килгән көрәшчеләргә, Казакстан егетләренә, Молдова егетләренә, Үзбекстан, Таҗикстан егетләренә. Шушы проект, шушы Манзара проекты безне дөнья күләмендә көрәшне үстерергә ярдәм итсен. Хәли уллар. Тәртибе белән таныштырып китик. Хәли хәмитов сезнең рөхсәт белән. Кызлар, менә әйләнеп узыгызга, менә бу алтын пояс һәм менә бу Лада Грантага сертификат. Кем җиңә ахырда узып китәсегез, алып китәсез. Әйдәгез, алкышлап, көчле энергиялар биреп каршы алыйк безнең алтын битбауны. Ул 1999 пробадагы алтыннан ясалган ионит ташлардан. Biz аңа 120 мең сум акча тоттык дип әйтик. Шуңа күрә аның кадере акчадан да ныграк булыр дип ышанып кала. Тәртипкә килгәндә автомобиль буенча менә сезнең кулларыгызда билетлар бар иде. Сез аларны безнең администрация файда тора торган баннер кыйындагы егетләргә тапшырырга тиеш. Бер корешогы дип атала инде, бер бланкы сездә кала, икенчесен саласыз лототронга. Шуннан соң ахырда без аны әйләндереп сезнең каршыгызда хәл итәрбез кемнең җиңүче калганын. Җәмәгать тәнәфис тә була, тәнәфистән соң да саларсыз ямагыз. Шул вакытларда салсагыз әйбәтрәк була. Хәзер тамашаны башлап җибәрергә рөхсәт бирсәгез. Җәмәгать, хәерле юлда. Җәмәгать бер әйтәм, безнең көрәшне яратканга мин янын бер әйбердән. Бүген прямой передача вакытында менә рәхмәт безнең партнерларга онлайн режим буенча безнең көрәш күрсәтеп була. Бер вакытны 7800 кеше карады. 7800 тамашачы, Мәскәүләрдән, чит илләрдән, төбәкләрдән килеп безнең көрәшне яраталар. Көрәшчеләргә инде матур көрәш безне матур итеп күрәсен дисәгез, бер юлы 8000 кеше караячак сезне. Монда 2000, 10000 кеше. Шуңа күрә яты, истирәлек һәм башкача йөрмибез. Күтәреп алып, Түшәмбе таба шиеп, аның өстен истемәк алып көрәшәбез. Алга, Алла тапшырды. Бик рәхмәт оештыручы һәм җитәкчеләргә, һәм инде хөрмәтле дуслар, кадерле тамашачылар һәм мөхтәрәм көрәшчеләр, бүгенге бәйгебезнең төп шартлары һәм инде ярышның тәртибе буенча без сезне баш хөкемдәргә Нурмөхәммәдов Азат Әнәс улына тапшырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле көрәшчеләр, хөрмәтле көрәш, сәнгать сөюче тамашачылар. Инде әйтеп киткәнчә, безнең бүгенге ярышта барлыгы 28 көрәшче көрәшә, аның 22-се республикабызның район һәм шәһәр сабантуйлары баш батырлары булса, 2 көрәшчебез безнең махсус чакыру белән Чувашия республикасы һәм Башкортстан республикасыннан килде. Шулай ук безнең 4 көрәшчебез Молдова, Үзбәкстан, Таҗикстан һәм Казакстан республикаларынан килде. Көрәш 2 өлештән торды. Беренче өлеш иртәнге 10-да башланып китеп, менә икенче өлешкә җыелыштык. Икенче өлештә барлыгы иң көчле 16 көрәшче катнаша. Көрәш 2013 елда кабул ителгән рәсми кагыйдәләргә нигезләнеп башкарыла. 2 бригада хөкемдарлар, барлыгы 6 кеше хөкемдарлык итә. Көрәш 2 минут бәйләмичә. Шулай ук алдан мин сезне таныштырып китермен. Көрәштә Манзара дирекциясе тарафыннан әз генә үзгәрешләр керттек. Аларны алга таба таныштырып китермен. Барлык көрәшчеләргә матур, травмаларсыз көрәш, тамашачыларга матур, яхшы тамаша телим. Рәхмәт.
Енді құрметті достар, білгеніңізше біздің барлығы 28 күресші. Һәм күндіз белән бірінші әйләнештә безнең барлығы 12 пар чыгыш ясады. Демәк 24 күресші, қалған 4 күресші безнең тап қалған иде. Һәм бірінші әйләнештән соң барлығы безнең 12 җиңүче ачыкланды һәм 12 көрәшче бірінші әйләнештәге һәм өстәле безнең 4 тап қалған җегетебез. Һәм без алар белән таныштырып сезне чыгачакбыз. Башлыйбыз. Хөрмәтле кунаклар, бірінші әйләнештән үткән һәм тап қалган җегетләребез. Иң беренче номер Сафин Радик Расилулла, Саба районы батыры. Без аны конкретка салабыз һәм юллыйбыз. İkinci көрәшчебез Сыртаев Айнур Ришатулы, Азнакай районы батыры. Üçüncü көрәшчебез Гарифуллин Зөлфәт Нурфатулы, Күкмара районы батыры. Дүртенче көрәшчебез Файзуллин Фархат Фархуллаулы, Питрәш районы батыры. Бишенче Галямов Муса Марсель улы, Этне районы батыры. Достар, айтаңыз менә һәр көрәшчегә шундый көчле кул чабулар алкышларны бүләк итик әле. Чөнки без иң актив, иң яхшы, иң шәп җанатарларга шулай ук зур бүләкләр әзерләдек. Дәвам итәбез. Мусин Булат Марат улы, Яңа Чишмә районы батыры. Салахов Радик Сирин улы, Зәй районы батыры. Аскаров Эскархан Ибрагим улы, Казахстан. Зайнетдинов Айгиз Галимулла улы, Башкортстан Республикасы. Газизуллин Руслан Наил улы, Лаеш районы батыры. 11-нче егетебез 11-нче көрәшче Хузин Айдар Алмас улы, Сарман районы батыры. Шарафиев Альмир Әнвәр улы, Әгерҗе районы батыры. Минуллин Илхам Галимҗан улы, Ютазы районы батыры. Калимуллин Ринас, Зәй районы батыры. Хамитов Илдар Рәйиф улы, Зәй һәм Яршаллы батыры. 16-нчы көрәшчебез Нургалиев Раил, Биектау Казан шәһәре һәм Теләче районы батыры. Достар, белгәнегезчә 16 көрәшче 16 егет димәк инде һәрбер спортта булачак. Безнең хәзер барлыгы килә 8 бар. Достар, тәртип булай. Безнең каршы кемдер чыгара беренче конвертны? Ул инде безнең кызыл сөлгеле беренче парның беренче көрәшчесе булачак. Ә икенче аның көндәше яшел сөлгеле беренче парның икенче көрәшчесе. Димәк, беренче пара, беренче көрәшче Эльдар Хамитов. Эльдар Хамитов кызыл сөлгелдән чыгыш ясаячак, ягъни беренче пар. Ә аның көндәше яшел сөлгедән Асканов Эскархан, Казахстан. Достар, без инде һәр көрәшче белән якыннанрак сезне таныштырып бетербез. Шулай ук берсеннән-берсе талган көрәшчеләр. Икенче бар Радик Сафин. Кызыл сөлгедән чыгыш ясаячак Саба районы егете. Шулай ук күп кенә район һәм республика оештырган конкурслар, ярыштар җиңүчесе. Аның көндәше Ринас Калимуллин. Яшел сөлгедән чыгыш ясаячак Ринас Калимуллинны күпләрегезгә таныш. Шулай ук Татарстаныбызның иң сәләтле көрәшчеләренең берсе буларак беләсез. 3-нче пар Айнур Сыртаев. Кызыл сөлгедән чыгыш ясаячак Сыртаев Айнур, Азнакай районы батыры. Аның көндәше, ягъни яшел сөлгеле көрәшчебез булачак Илхам Миннуллин. Миннуллин Илхам Галимҗан улы, Ютазы районы батыры. Достар, безнең чираттагы пар. Белгәнегезчә иң беренче көрәшчеләр Альмир Шарафиев, Әгерҗе районы батыры. Ул кызыл сөлгедән чыгыш ясаячак, белгәнегезчә аның көндәше Муса Галямов.
Ғаллама Мұсаетна районы батыры. Шулай күршілер. Айдар Хузин. Шираттағы бар достар қызыл сүлгіден шығыш жасайшақ. Біз әлгі әр бір шақырылған жігіттің енді матур күрішін бәйгі біздің бірінші үшінде көрдік. Оның күндәші бізге белгілі бола Шыраттағы Зүлфәт Ғарифуллин. Ол еші сүлгіден шығыш жасайшақ. Білгеніңіз шақары бір күріші тұруда достар, бір шылып отырмағыз біз сізді yoqымландырақ, тәғайын, yoqшырақ еді таныштырға тілеріміз. Қалды біздің Шыратта. Тағын үш пар ялғышмасам, Раил Нұрғалиев, Шыраттағы пар, қызыл сүлгіді. Раилнің күндәшін нұқлап бұлтайбыз ұстар, әйткені біші. Күрішін ойырып әтесі өскелме. Болат Мусин. Еші сүлгінен шығышы сейші. Раил Нұрғалиев, Болат Мусин. Достар, Шыратта біздің тағын 2 парыбызын ашықтайсы қалды. Барлығы 16 күріші 8 пар. Радик Салахов, қызыл сүлгіді. Шығышы сейші. Мейдан ортасында Каманың күндәшін біз ашықлайбыз ұстар, ол еші сүлгіден Фархат Файзуллин. Шыраттағы Айгиз Зайнеддинов. Біздің бәйгіміздің достар әлігі еленішті сұңғы пара қызыл сүлгіден оның күндәші демек ол белгілі Руслан Ғазизуллин. Құрметті сақшылайтын біздің енді барлығы белгіленді. Білгенің еші, қазір бәйгенің 2-ші әйленіші баштанып кетешек. Барлығы біздің 16 күріші 8 параларының мотор күрештері көріміз. Егілдер, әзірләнір үшін сізні қаминді хүкімдарларына біз ұзалтабыз. Кешті алқыштар, достар! Бізді шолай интернет ердәмінді тат информ сайтынан тұрдан эфирді қарап бұла. Едәйті өттілер 7,8 миллион тамашашы біздің қар едіп. Һәм құрметті достар, біздің күрішшілеріміз әзірлене тұрған арада білгенің іші әлгі мазара проекті ол спорт қанатты көршілойы жыр мұң сүйшілерінің бірсі яқшы артистларының біріге жеді. Һәм енді күрішшілер сыман біздің шейін яқлардан да, хәтті Башқұрстаннан да келген артистларыбыз, жыршы, сәләтлі егіт қыздарыбыз бар. Күшті қолшаулар алқыштар білән қарша аларымыз әлі. Башқұрстан қонағы Зайнеддин. Сіздің алқыштар, достар. Рахим етіңіз. Қайырлы кез Татарстан. Сәлем Қазан!
Üçüncü dostlar kuvveterek bakalım. Üçüncü dostlar fayda kuğuda. Manzara premisi laureatı dostlar kişi buluşanlar. Zeynep'din. Dersen rahmet dostlar, bana size kişi buluşanlar alkışlar gerek çünkü kürəş beygisi başlana. Biz birge çakırabız dostlar, İngillik baş hükümdar. Bizden elbette Nur Muhammed'e basatana solusuzlarını kürəsiz. Ol kürəşlikler tüyü bilen həmində ballar, aşkalar bilen yakınlanarak tanıştırıp barar. Birge çakırabız dostlar, biz hükümdarlarımızını. Vakkazov Minrahman Falahiddin ola, Kukmara. Hemen o yardımcısı Zinatulli Dinar Ravil ola, Yiğitav. Şu aytıp manzara premiyasının hürmeli dostlar ikinci eyleniş barlığı 16 kürəşçi demek 8 par. 8 parlar açıqlandı gündüşler. Hem birinci parını birige çakırabız. Kızıl selgili kürəşçimiz Zey rayonu batıra Hildar Hamidov. Onun gündüşü Askanov İstarhan Kazakistan. Hürmetli dostlar, kürəşçiler bilen yakınlanarak tanıştırılı başlayımız. Çakırabız kelem ortasında hem bizden kızıl silgili kürəşçimiz Hamidov Eldar Raifola. Zey rayonu batıra 2015, 2016, 2018 yıllarda Yarşalı Saban toyu batıra. 2018 yılda Aktanış rayonu hem İjevsk şəhərinin batıra. Tatar milli kürəşi boyunca hem Bilük kürəşi boyunca sport masteri. Anın treneri Fayzullin Rafib Nazibola. Köplerimizge tanılgan kürəşçi. Tatarstan hem Россия Федерациясының at kazangan treneri. Заслуженный работник физической культуры Республики Татарстан, кандидат педагогических наук, профессор, мастер спорта Российской Федерации, Кишл Тышлар, Хамитов Ильдар, 100 килограмм, бой ұзындығы 180 сантиметр, 29 яш. Кишл Тышлар, қызыл сөлгіл кірішчімізге. Ana kündəşi Askanov İstarhan İbrahimula. Yeşil çölgülü kürəşçimiz. 1991 yılda Qazaqstan Respublikasının Ekibastuz şəhərində tuğan.
5 yaştan birini kurash bilan shug'ullana. Qozog'iston chempioni, Bilbao kurashi bo'yicha dunyo chempioni, Bilbao kurashi bo'yicha sport masteri, shulay ko'pgina belgili jinguvchi. Qozog'iston Respublikasining eng kichik kurashchilaridan birisi. Bo'yi 182 cm, og'irligi 125 kg, 27 yosh. Kurashchilar rahim etasiz. Kurashni boshlaymiz. Askanov Eskarxon, hurmatli do'stlar, yashil sirgili kurashchimiz. Bizning Qozog'istondan kelgan qonaq o'l birinchi aylanishda Elmir Sabirov nutdi bovli. Yigitlar 20 см orqada, 20 см ruki na spine. Do'stlar, mana kurash boshlanib ketdi. Albatta, kuchli qo'l sho'bular olqishlarini berga kerakdir. Bizning Tatariston va Qozog'istonimizning eng kuchli kurashchilari maydon o'rtasida bu birinchi par bizning do'stlar, belki bizning ikkinchi aylanishi. Shulay eng aktiv janotorlarga bizning eskitkish motor bo'laklari bo'lacak. Hukmdor yaqinlardan tanishtirib kurashchilar bizdan haligi belgilangan tartib bo'yicha shulay bilasizlar do'stlar, endi motor o'tib yilmayib shu kurashni eskitkish Milayim ravishda qarab o'tirishiga to'g'ridan-to'g'ri efir bizni mingdan ortiq millionlagan kishi qarayishaq. Umuman internetda tugul dunyo ko'lam shu kurash bilan qiziqsinishi bordagi iпташтар, do'stlar, haligi motor kurashni kuzatalar. Kurash 2 minut baylanmışa, 2 minut baylab o'tiriladi. Do'stlar, bizning ikkinchi pora hazırlanib turadi. Radik Safin qizil silgidan, uning kundoshi Rinaz Kalimullin yashil silgidan birda bil alishmashaq. Askanov Eskarxon bizning yashil silgili kurashchimiz do'stlar, bilganingizdek 1991 yilda Qozog'iston Respublikasida dunyoga kelib 27 yosh. Bilganingizdek, u birinchi aylanishda Elmir Sabirov nutdi bovli. Sabontoy Botira. Umuman do'stlar, biz endi ko'pincha kurashchilarimiz botir qolgan rayonlarni sizga yetkazishga tirishamiz. Kuchli kurashchilar umuman Tataristonimizdan tugul, bu yil manzara proyekti elimizning eng kuchli kurashchilari birga chiqdi. Tandiq bilan qarab bo'lmaydi, bitta eng aktiv bizning hukmdorlar degan, tomoshachilar degan aytamiz, kuchli qo'l sho'g'ular do'stlar. Haliga bir menga olim Baylaymiz kurashchilarni. Do'stlar, bosh hukmdor endi kurashni tartibini oladi. 2 minut kurashdilar. 2 minut kurashgandan so'ng eshikni shoshilmasa bilganingizcha bizning kurashchilarga kurash olimlari qo'llanmagan uchun bir ishlar kesatu esa birga bir. Bizning baylab kurashganda 1 minut 30 sekund vaqt o'tgandan so'ng kurash chista vaqtda davom etacak. Shulay bu kurashning yangilig'i bo'lib, bal zazrelishnost. Yaxshi olim uchun bal kiritdik. Kurashchi motor etib ko'tarib olib otgandan so'ng, ammo o'zining balı bergan ham istama tag'in bir bal berib olishga mumkinligi bor. Kurashni davom etamiz, yigitlar, orqaga tiramaymiz. Do'stlar, bizning kurash davom etadi, lekin kelasi kurashchilar bizning belgimizning ikkinchi parlari Radik Safin qizil silgili kurashchi bo'lacak. Rinaz Kalimullin kundoshi ol bizning yashil silgili kurashchimiz. Diristdan ikkinchi par Tataristonimizdan umuman dunyo ko'lam tanilgan eng kuchli kurashchilar. Shulay rayon respublika uyushtirilgan belgilarda aktiv qatnashchilar ham aktiv jingu yollaylar. Baylaymiz olimni. Olim 2 bal. Qizil silgili kurashchi Eldar Hamidov 2 bal oladi. Eldar Hamidov 2 bal do'stlar, ko'rasizlar bizning tablo har bir tomoshachiga ko'rinirlik. Eldar Hamidov foydasini ishga bir. Olim baylandi. Vaqtni to'xtatamiz. Vaqt to'xtatiladi do'stlar. Har bir kurashchiga oldin hazırlanib shug'ulni so'raymiz. Eldar Hamidov, Zay rayoni Botira, Eskarxon Askanov bizning Qozog'iston do'stlar. Yuraq oralarini yoqinib kelgan kurashchilarimiz esa baliga ishga bir. Do'stlar, bizning kurashchilarimiz hazırlanib turganlarida boshqa e'lon tasimiz kelib, eng aktiv janotorlarga tugul shulay belgimizning
бүгінгі тамашаны қарарға келген ең үлкен мөхтәремгә лайық көрәш сөючеләрне билгеләп үтәсебез килә. Инде безнең җегетләребез бүләкләрне әзерләп куйдылар. Дөрестендә Манзара проекты оештыручылар исеменнән, спонсорлар исеменнән зур-зур бүләкләр. Иң өлкән җанатар дуслар Гаймелдинов абый Хөснетдинов. Ул мондадыр име. Менә җегетләр инде бүләкләрне паралар. Һәм чираттагысы Иван Дәдәй Баширов. Аларның икесенә дә 82 яшь. Бул шамигар дуслар. Дөрестендә ул теге көрәш сөю, көрәшкә мәхәббәт ул яшь белән генә чикләнмидер дуслар. Шулай бит. Һәм безнең җанатарлар, шулай ук иң актив җанатарларга да без бүләк бер рәттән биреп үтәсебез килә. Бәйгебезнең иң актив җанатарлары. Достар, күрәсездер инде ул беренче өлештә плакат юкка чыккан егетләр. Плакатыгызны бер күрсәтегез әле, бүләк бар. Күрәсезме безнең дөрдә җегетләребез ничек кулдан әзерләнеп килгәннәр. Хәтта бүләктә сезгә махсус әзерләп куйдык. Казан сөлгесе компаниясыннан җегетләр менә сезгә искиткеч мотор футболка бүләктәсебез килә. Раил Нургалиев Биектау дигән дуслар кул чабыйк әле. Егетләр тапшырасызмы? Иң актив җанатарлар. Бүген иртәнге сәгать 6-да килеп утырганнар, но цирк ачык түгел, кертмәделәр аларны. Иң беренче килгән тамашачылар. Егетләр молодцы. Вот күрәсез дуслар, кул чабыйк әле. Көрәш Раил Нургалиев. Көрәшне дәвам итәбез. Көрәшне дәвам итәбез. Безнең көрәшчеләр белән таныштырып тагын әйтә алабыз. Асканов Искархан, халыкара класслы спорт остасы, Казахстан, Азия, дөнья чемпионы. Ирекле көрәш буенча спорт остасы, регби буенча спорт остасына кандидат. Хамитов Илдар, көрәш һәм билбаулы көрәш буенча Россиянең спорт остасы. Танылган көрәшче, бик күп Татарстан, Россия һәм дөнья күләм ярышларының җиңүчесе һәм призеры. Көрәшне дәвам итәбез. Шулай булса, 3-1. 3-1 күрәсездер, безнең табылда күренеп тора һәм инде хөкемдарлар белән кабатлап таныштырып үтәсебез килә. Безнең келәм уртасында хөкемдарыбыз Ваказов Минрахман, Фәләхетдин улы Күкмара һәм аның ярдәмчесе Зинатуллин Динар. 1 балл. Казан сөлгеле көрәшчегә 1 балл. 2 алым рәттән, шунлыктан кисәтү яшел сөлгеле көрәшчегә 5-1. Достар, исә 5-1. Бәйләп көрәшчеләребез 1 минут көрәштеләр. Алым бәйләмли. Достар, менә шуның өчен дә без циркта оештырырга булдык инде тавыш күп булгач. Күпме кычкырсаң да чыкмый ди урамга тавыш. Алым бәйләмли көрәшәбез. Игеләр көрәшәбез, вакытны сузмыйбыз. Достар, беләсезләр, көрәшнең тәртибе безнең 2 минут. Билләрне бәйләмичә көрәшәбез, әгәр дә инде җиңүче ачыкланмаса, без алга таба көрәшчеләрнең билләренә бауларны бәйлиләр һәм 1 балл. Казан сөлгеле көрәшчегә тагын 1 балл бирелә һәм 6-1 исәп. 3 минутта 33 секундта бу очрашуда баллар белән чиста җиңү яулады Чаллының баш батыры Илдар Хәмидов. Достар, алкышлар, Илдар Хәмидов. Безнең Манзара проектының ул чираттагы өлешенә һәм финалга үтәкәч алкышлар көрәшчеләребезгә. Беренче бар. Шулай итеп көрәшне дәвамлады. Бик зур рәхмәт көрәшчеләр. Достар, искиткеч мотор көрәшне инде без тагын бер парны чакырырга әзер, көрәшчеләр әзер. Хөкемдарлар безнең келәм уртасына килә һәм чираттагы бәйгебезнең икенче пары. Биргә чакырабыз. Саба районы батыры, кызыл сөлгеле көрәшчебез Сафин Радик Расил улы. Аның көндәше Менделеевский батыры
Ринас Калимуллин. Яшы сәргілі күрәшчебез. Hürmetli güreşçiler, sizden hükümdar yana şafrabız hem sizden bilen yakınlandırak tanıştırığını başlayımız. Kızıl səlgili güreşçimiz Safin Radik Rasilulu Sabah rayonu batıran birinci razredli güreşçi 1998 yılının 29 noyabrında Sabah rayonunda tuğan 2014, 2016, 2018 yıllarda Sabah toyu batıran 2016 yılda İjevski'de Sabah toyu batıran Boyu 183 cm, ağırlığı 115 kilogram, 29 yaş. Treneri Yermalayev İldar Hayrullaoğlu. Şulay kötüpürleri Sabah toy batıra. Safin Radik bizning birinchi aylanishda O'zbekistondan kelgan qonog'imiz Galib Ahmedovni otdi. Onun kundoshi, ko'plaringizga tanish Rinas Kalimullin. Yaşı sevgili kurashchimiz Rinas Kalimullin Mendeleyevskiy rayoni batira. Mendeleyevskiy rayonidan ko'pgina shulay choralarda ham ko'p taqdirlar kurash bo'yicha sport masteri, Bilbao bo'yicha sport masteriga kandidat, kurash bo'yicha dunyo chempioni, Bilbao bo'yicha 3 taqdir chempion, olish bo'yicha butun dunyo ko'chma xalqlar o'yinlari yig'uvchisi, kurash bo'yicha 3 taqdir Tatarston Respublikasi ham Rossiya chempioni, Bilbao bo'yicha 5 taqdir Tatarston chempioni, 1 taqdir Rossiya chempioni, Musa Jari ismida 3 taqdir jangga yo'llagan. Danil Galiyev isterilgan yarışda 4 taqdir, 2 taqdir janguvchi. Hurmatli do'stlar, onun treneri Garayev İldar Tatarstonning ko'p taqdir eng yaxshi trener ismini yo'llagan. Kurashni boshlaymiz. Ozgina tuzatma kiritim, bizning Rinas Kalimullin. Kurashni davom etamiz yigitlar. Boshlaymiz. Rinas Kalimullin Mendeleyevskiy batiri deb aytib ketdi. Bizning olib borishi Olim bayrami. Rinas Kalimullin aktiv bir aktyorlar. Rinas Kalimullin 2018 yılda kurashning 3 turi bo'yicha dunyo chempioni bo'lib tanildi. Olim bayrami. Bizim kızıl sürgü güreşçimiz dostlar Safin Radik Rasilulu Sabah rayonu batıra. Anıkınlar Rinas Kalimullin Zey rayonu batıra. Kızıl sürgülü güreşçiga kesiyeti ortaga aytqanishi. Güreşçilerimiz 1 minut güreştiler hürmetli dostlar. İse 1'ge 0 Rinas Kalimullin faydasına. Yaşan atarlar kişilere geride mitemiz. Bir bol verilen kızıl sürgülü güreşçiga. Bir bal ham vaqt uzatıla dostlar. Bizim karşı her bir güreşçini biz indi bilgeningizcha her bir yarışda itla oldan jalınıp oldan ezirlenip çıkabız ham. Safin Radik Rasilulu bizning dostlar ikinci par maydon o'rtasida ol birinchi aylanishda O'zbekistondan kelgan qonaqli Galib Ahmedovni o'tdi. Radikdan kundoshi dostlar, ko'zlaringizga tanish Rinas Kalimullin. Şulay mendan olgan o'ng'ishlari, erishgan o'ng'ishlari shulay sanab o'tdi. Mana trener Garayev İldar. Şulay yerda metishi. Sizlarda bor. Hürmetli dostlar, bugün şulay manzara proyektinde bizning eskitkish motor jırlarin, bo'lakda shakarsiga estradimizning tanilgan populyar jırchilari Şulay İlsaf, Dinar Rahimova, Rima Nikidina, Aysulu Gabdinova hamda bugungi beyimizning şulay Tatar estradasining eng sport suyushi, şulay sport bilan yaqin yaxshi do'st bizning estradimizning eskitkish yaxshi populyar jırchisi ol bo'lsa Salovat Fathriddinov chiqishi ketiladi. Hurmatli dostlar, Dersten alkışlar olur. Bir de şulay kişi kol şovlarımızın alkışlarımızı böyle gittik. Elbette bunday jonatarlar bulganda, bunday kurashchilar bulganda dostlar, rahlanib bugun bayram etamiz. Eng kişi kurashchilar. Elbette
тиеші бүләкләрін алыр. Біздің көрәшчеләр генә түгел, шулай ук Манзара проекты быел тамашачылар арасында инде ишетеп беләсездер. Аллаһ грант машинасы уйнатыла. Беренче эштә сораган идем, кемдәрнең машина атасы килә, кулыгызны күтәрегез әле. Көрәшне башлайбыз. Машина берәү генә, яме? Бер генә машина, Көрәшче врачта 55 секунд булды. Әлегә исә 1-1. Бер баллык өстенлек белән Радик Сафин җиңеп бара. Бер баллык алым белән. Безләр үшенче пар әзерләнә тора. Кызыл сөлгеле көрәшчегә аркага яткан өчен икенче кисәте бирелә. Радик Сафин безнең кызыл сөлгеле көрәшчебез Саба районы батыра, аны көндәшләре Ринас Калимуллин, Зәй районы батыра. Алым бәяләнми. Dostlar, köşelere менә бер кул чабылсак та була. Берсәне көрәшләр иске матур көрәш күрсәтәбез. Алым бәяләнми. Көрәшәбез. Вакыт. Сөлгеләрне бәйлибез. Dostlar, 2 minut көрәшкәннән соң көрәшчеләрнең сөлгеләре бәйләнә. Әлегә безнең бәйгебезнең икенче пары Ринас Калимуллин әз генә өстенлек белән 2-1 Радик Сафин. Радик. Сафин Радик. Саба батыры 1989 елның 29 ноябрендә Байлар сабасында туган. 2014, 2016, 2018 елларда Саба районының баш батыры булып танылган. 2016 елда Ишау сабандай батыры. Өстәмәләр кертәсем килә. Сафин Радикның буе 180 см, авырлыгы 115 кг. Радикка 29 яшь. Сабада эшли һәм Саба районында шулай ук шөгыльләнә тренеры, шулай ук Саба районы егете Ермолаев Илдар Хайрулла улы. Күп тапкырлар Сабанты батыра. Радикның көндәше, күпләрегезгә таныш әйткәнемчә. Бәйлибез алымны. 2 балл бирелә. Кызыл сөлгеле көрәшчегә 2 балл. İsəbəliqə 3-2. Менә монда Саба диләр, кемнәрдер Зәйдләр. Я Саба өчен кул чабыйк әле. Зәй! Әйдә яңадан Саба! Зәй! Казан! Рахмат достар. Инде дөрестән дә искиткеч матур көрәш. Илназ, тагын өстәп әйтеп китәм. Безнең Ринас Калимуллин 1994 елда Менделеевск районы Камай авылында дөньяга килгән. Әле монда Менделеевск районы җанатарлары бар. Менделеевскийлар бар булса сорап калыйм дуслар. Рахмат. Дәвам итәбез. Бер балл кызыл сөлгеле көрәшчегә, яшел сөлгеле көрәшчегә кисәтү 2 алым рәттән. Менә достар, көрәш кызганнан кыза бара, беләсездер. Элек-электән татар халкын шушы Сабан туйлары, шушы матур көрәшләр һәм әлбәттә ат ярышлары, чабышлары. Алым бәйләмле көрәшәбез, дәвам итәбез. Алым бәйләме достар. Вакыт утатыны сорый хөкемдар. Достар, вакытны утатабыз һәм Киләсе. Көрәшчеләрне игълан итәсебез килә достар, бәйгебезнең озакламый. Чираттагы 3нче пары Айнур Сыртаев, ул кызыл сөлгедән чыгыш ясаячак, аның көндәше Илһам Иннуллин. Көрәшчеләр әлегә достар, вакыт туктатылды. Һәм без озакламый музыкаль бүлеккә дә тукталып үтербез. Инде әйтеп үткән бүгенге бәйгебезнең иң өлкән җанатары. Без инде Гамилдин абый, Хөснетдиновны тапмадык. Бирдә булса Гамилдин абый зинһар, труппасаны күрен, бүләгебезне бирәсебез килә. Гамилдин абый менә монда дип кулыгызны күтәрегез. Кышында тамам биләбез.
Вот, мына мындалыйлар, мына, егеттер сізден берейін. Екіншісі, алайсан, Иван Дедей, Баширов дейілген. Иван, янында отыра. Бөлеттер, екігізге де бөлет бергендер бей. Бергендер, Аллаға шүкір, рахмат достар. Енді, айдағыз еғын айтасымыз келе, шолай бүгінгі тамашабызның ең еш жаңатары. Біз енді күрәшшілер бойынша таныштырып өтірбіз. Біздің бүгінгі бәйге біздің ең үлкен күрәшшісі аңа 50 еш достар. Күшті қолшабылардың алқыштары бөлек етігері. Береке шықтылар, матыр күрәш көрсәтілдер бәйге біздің башында. Һәм аның шолай бәйге біздің ең еш күрәшшісі 18 ешті күрәшшіміз. Радик Сапин кілемге шақырыла біздің күрәшші. Врачта 3 минут болса, біз күндәшіне жеңі берген тиеш. Әліге күрәшші 2 минутта 29 секунд болды кілемде. Исәп 5-2. Радик Сапинның 2 исәтуі бар. Алын бәйләммен. Ал бәйләме достар, күрәсіздер 1 минут. Күрәшшісі қалды, күрәшшілеріміздің белдерді бәйләп. Исәп Саба районы батыры Радик Сафин файдасына 5-2. Чиста жеңу. Шолайды достар. Әлігі күрәште 2 минутта, 3 минутта, 13 секундта чиста жеңуге ерішті. 2018 жылда Алыш, Билбаулы күрәш һәм күрәш бойынша дүния чемпионы болған Ринас Калимуллин. Ринас Калимуллин. Кеше қолшабылар алқыштар. Ортасында хөкімдар хөрмәтле достар, Ваказов Рахман, Фәләхетдин улы Көкмара, Абаны ярдәмчесе Зиннатуллин Динар Равил улы, Биектау районы. Достар, біз енді бәйгіміздің шолай матур жырлар, эстрадамыздың популяр жыршыларынан матур тәқдимлері хәмидесі кәсірлеген матур жырлары белән дәвам итәбез. Сезнең кіші алқышлар ярдәмендә эстрадамыздың ең шибәр, ең матур güzel затларының берсе TMTV премиясы лауреаты Динара Рәхимова кіші алқышлар белән каршылабыз. All
Kaşan bulur aşık Nefse yazılgan bu tırmışta Sanırım bölersin aşıkma Ağlıklar bulsa da uzak Dünyalar şolay dönem bara Yanlarız başka yaşıra Jılıtıp uyanlı yaktırda Aşanın bitsene Kıpyalara gitsene Kolay bir de hıyalını Yüreğinde tut onu Aşanın bitsene Kıpyalara gitsene Kolay bir de hıyalını Yüreğinde tut onu Kolay bir de hıyalını Yüreğinde tut onu Tentübe Preyimiz Havrat Dinara Rahimova alkışlar. Rahmet dostlar. Alkışlarınız için belgimiz olmadan devam etті. Hem bizning şiratdagi kirishchilar albatta chaqiramiz. Ila o'rtasına biz hukmdorlarimizni. İkinci eyleniş bizning 3-chi par dostlar. Qizil silgili kirishchimiz Aynur Sirtayev. Onun kütleşi yeşil silgili kirishchimiz İlham Minuli. Kirishchilarni yaqindan tanishtiramiz. Hukmdor yana chaqiramiz yigitlar. Qizil silgili kirishchimiz Sirtayev Aynur Rishatova. Oznaqay rayoni Batra. 1994 yılının 20 aprelinde Boshqirdiston Respublikasi Tuymazı shaharida tug'ilgan. 2011 yıldan beri kurash bilan shug'ullanadi. Kurash bo'yicha sport masteri. 2018 yılda kurash bo'yicha dunyo chempioni. 2015 yılda Bilbao kurashi bo'yicha prensyor. Og'irligi 100 kilogram. Boyu 184 cm. 24 yaş. Birinchi eylenişte Tanzil Hamadiyevni To'qay rayoni Botran o'tdi. Ham ikkinchi eylenishga o'tdi. Treneri Yenikeyev Rinat Radikula. Bilbao kurashi bo'yicha ot qozongan sport masteri. 2005, 2007, 2008 yıllarda dünya şampiyonu. 2 tapqir Yevropa şampiyonu. Kirashchimiz yeşil silgili kirashchi Minulin İlham Halimjanova. 1996 yılının 10 dekabrında Yutasa rayonunda tug'ilgan. Yutasa rayoni 2018 yıl absolut botara. Sport masterina kandidat. Boyu 199 cm. Ağırlığı 90 kilogram. 23 yaş. Uylanmagan. Minulin İlham birinchi ishda qoldi. Ham ikkinchi eylenishga avtomat ravishda chiqdi. İlhamning treneri G'arifullin Halil Abdulmazitova. Mingar avulida uyushtirilgan veteranlar arasında kurash bo'yicha dunyo chempioni. Ko'p topqirlar Bovli rayonining Soban to'yi Botira. Kurashchilar raqib etamiz. Kurashni boshlaymiz. Dostlar, kurash boshlanib ketdi. Ham endi shulay eng aktiv janotarlarga biz bo'linlarni olg'ita topshirishni davom etamiz. Shuning uchun har bir kurashchini, har bir motor baygini shulay o'zgarishlarimizni keltirishni olqishlarga ko'mib, baygini motor davom etamiz. Yeşil silgili kurashchiga raqobatxon uchun kisatu isab 1-0.
Bizning 4-chi parasillardan Almir Sharafiyev ham Musa G'allamov. Aynur Dodar Sartayev Aynurul 1994-yilda Aynurning kundashi Ilham ol 1996-yilda yigitlar arasida 2 yosh ayirmada Rustanda ikisida yosh bo'larına qaramasdan eskirtish motor kurash ko'rsatdilar. Ham bunga Kisatto yashil sirgili kurashchiga orqaga yotgani uchun hisob 2-0. Aynur Sartayev Osnaqay rayoni Botir do'stlar Rustanda. Endi Aynur bilan biz sizni yaqindan tanishtirib o'tdik. Birinchi aylanishda ol To'qay rayoni Botir Tanzil Hamadiyevni o'tdi. Ham shulay deb ikkinchi olim 1 ball. Aynur Ustama 1 ball oldi. Hisob do'stlar 4-0. Kurashchilarimiz 1 minut yarim kurashdilar. Olg'a topa davom etdi albatta. Do'stlar, mana mana shu eskitkish motor kurash endi so'nggi yillarda sellar to'tar tilib o'tib turibdi. Ammo mana shu motor kurash bo'yicha ishlar kurash kuna tugul. Bizning saban to'ylarimiz ham mana shu belgilarga yildan yil Kisatto kurashchilarni ko'p jinovi 5-0 Әлеге очрашуда 1 минутта 40 секунд içinde Oznaqay rayonu batırı 2018-yılda uzgan kurash bo'yicha dunyo chempioni Aynur Sartayev jingga yo'ladi. Ham ikkinchi aylanishga o'tdi. Demak, biz Aynur Sartayevni do'stlar saqlamay finalda ko'ramiz. Kuchli olqishlar kurashchilarga. Do'stlar, kurashni davom etamiz. Bizning manzara tomoshabini Shiratdagi 4-chi para birga chaqirildi. Qizil silgili kurashchimiz Sharafiyev Almir. Almirning kundashi yashil silgili kurashchimiz G'allamov Musa. Hurmatli tomoshabinlar, hurmatli hakamlar, sizning uchun yaqindan tanishtirishga hurmatli kurashchilar sizni o'rtaga chaqiramiz. Kelam o'rtasini kurashchilar bilan tanishtirishni boshlaymiz. Bizning qizil silgili kurashchi Sharafiyev Almir Anvarullah 1995-yilning 3-aprelida Agarchi rayoni Isinbay ovulida tug'ilgan. 2001-yildan beri kurash bilan shug'ullanadi. Birinchi razryadli kurashchi. Tatariston chempionatida 3-chi o'rinni yo'llagan. Bo'yi 170 cm, og'irligi 75 kg, 23 yosh. Treneri Sadiqov Rashid Habibrahmanullah. Tatariston Respublikasining eng usta treneri degan darajali ismga loyiq. Sharafiyev Almir birinchi aylanishda bizning taqoldi ham avtomat ravishda ikkinchi aylanishga o'tdi. Uning kundashi bilan tanishtiramiz. Kundashi yashil silgili kurashchimiz G'allamov Musa Marselola. 1991-yilning 29-iyunida Mariya Respublikasi Berengi rayonida tug'ilgan. Kurash bo'yicha sport masteri. 2018-yilda kurash bo'yicha dunyo chempioni. Ko'p taqdirlar Rossiya ham Tatariston yarashlari jinguvchisi. Treneri G'aripov Eldos Najibullah. Sport masteri ham ko'pgina saban to'ylar batira. Musaning og'irligi 120 kg. Bo'yi 181 cm, 27 yosh. U birinchi aylanishda Boliq Bistas rayoni batiri Ramil G'iziddinovni o'tdi. Ham ikkinchi aylanishga o'tdi. Kurashchilar raqibidigiz. Musa G'allamovni bilamiz, ko'p yillar Tatariston Respublikasi Tilashi rayoni uchun chiqish yasay. Dunyo chempioni. Do'stlar, bizning azirlarimiz Qazaq silgili kurashiga Kisatto orqaga yotgani uchun. azirlarni turashirotdagi Faroydar Hojin ham Zulfat G'arifullin
Ул безнең 5-нче парабыз. Матрош көрсәтүне алга таба дәвам итәбез, хөрмәтле дуслар. Һәм Чиста җиңү. Әлеге очрашуда 21 секунд içinde чиста җиңүгә 2018 елның дөнья чемпионы Әтнә районы батыры Муса Галләмов лайык булды. Муса Галләмов Манзара проектының алга таба чыгыш ясаячак. Хөрмәтле дуслар, кадерле җанатарлар, дөрестән дә көчле кулчаулар, көчле алкышлар сездән. Әйдәгез, рәхим итегез, дөрестән дә искиткеч матур көрәш. Һәм идегез, бәйгебезне узалган сезне иң яшь һәм иң өлкән көрәшчеләр белән таныштырып бетербез. Һәм билгелисебез килә бүгенге бәйгене карарга килгән иң яшь тамашачы. Иң яшь тамашачы, әлбәттә, инде сез бүгенге бәйгенең иң яшь тамашачы дип үзегезне атыйсыгыз килә икән, бирергә үтәсез, без сезгә бүләкне тапшырабыз һәм бәйгене алга таба дәвам итәбез. Әле теге Лада грантын алып кайтып китмәдегезме? Я, аңсы бәйрәм ахырда гына. Мин кемнең отасы килә дип уйлаган идем, әле кирәүләүчеләр юктыр бит. Юк, алайса дуслар, дәвам итәбез. Без хөкемдарларны бирергә чакырабыз, әйдәгез, рәхим итегез хөкемдарлар. Һәм чираттагы парыбызның әзерләнәчәк алар Айдар Хусин һәм Зөлфәт Гарифуллин. Безнең келәм ортасында хөкемдар Виктимиров Ленар Шахинар улы, Саба. Һәм аның ярдәмчесе Зиннатуллин Ленар Равил улы, Биектау районы. Дуслар, көрәшчеләребезне дөрестән дә көчле кулчаулар, алкышлар белән без инде бирергә чакырабыз, бирергә каршы алырбыз. Таныштырасыбыз килә 5-нче пар безнең бәйгебезнең 2нче әйләнеше. Кызыл сөлгеле көрәшчебез Хузин Айдар. Айдар Хузин. Аның көндәше яшел сөлгеле көрәшчебез Зөлфәт Гарифуллин. Җанатарларында сезнең ярдәм кирәк, кешеләр, алкышлар. Хөкемдар янына чакырабыз. Сезне якыннанрак таныштыруны сорыйлар, хөрмәтле дуслар. Безнең кызыл сөлгеле көрәшчебез Хузин Айдар Алмас улы 1992 елның 26 июлендә Сарман районы Сарайлы авылында туган. Сарман районының абсолют батыры. Шулай күп кенә бәйгеләр җиңүчесе. Буе 181 сантиметр, авырлыгы 105 килограмм, 26 яшь. Безнең Айдар беренче әйләнештә тап калды һәм автомат рәвештә икенче әйләнешкә үтте. Айдарның тренеры Хузин Айнур Алмас улы. Таныштырабыз аның көндәше белән. Яшел сөлгеле көрәшчебез Гарифуллин Зөлфәт Нурфат улы, Күкмара районына батыра. 1991 елның 21 декабрендә туа. Казан архитектура төзелеш университетын бетерә. Билбау көрәше буенча спорт мастеры. 2010 елда яшьләр арасында Россия һәм Татарстан чемпионаты җиңүчесе. 2011 елда узган яшьләр арасындагы дөнья чемпионаты җиңүчесе. 2009 елда көрәш буенча Татарстан һәм Россия чемпионаты җиңүчесе. Буе 177 сантиметр, авырлыгы 110 килограмм, 27 яшь. Ул беренче әйләнештә Радик Мухтаровны отты, Тәтеш районы батыры. Тренеры Әхкәмов Таһир Рафаил улы һәм Ахмадиев Марат Габдулбар улы. Көрәшчеләр, рәхим итегез. Көрәшне башлыйбыз. Дуслар, дөрестән тынлык урнашты инде ул
Көрәштә әзгенә дә булса тынлы кирәк, тирәмә әзгенә дә булса тын калып, тынлы сикеләргә матур көрәшне. Сөлгілер билде, 20 сантиметр егетлер, 20 сантиметр ортада. Оңға да солға да бұрмейбіз. Яшыл сөлгілі күрәші, сөлгіні қысқарақ тұтық. Арбитр. 20 сантиметр сөлгілер. Кадерлы достар, біздің бәйге біздің икенче әйләнеше, қалып бара барлығы біздің 3 барыбыз әлеге майдан ортасындағы бардан қала. 20 сантиметр. Енді белге салынған бауының 20 сантиметрда да кейін болмауын ұшалар біздің тренерларымыз хан хөкімдарлар. Алым. Яшыл сөлгілі күрәшіге арқасына ятқан үшін кисеті берілі. Исеп 1-0. Достар, берілі майдан ортасында Сарман районы батыры һәм Көкмара районы батыры күш сынаша. Біздің Сарман районы батыры ул Айдар Хожин қызыл сөлгілі күрәшшіміз. Оның күндәші Зілфә Дарифуллин. 20 сантиметр. Яшыл сөлгілі күрәшшіміз. Гарифуллин Зілфә Көкмара районы батыры 1991 елғы. Уақыт достар, бір ғана 2 минуттан соң біз енді күрәшшілерінің биллерін бейлерге тиеш қылабыз. Эти күрәш достар дәрестәндә елдан ел исә, әлбәттә җитәкчеләр дә әйтеп үттеләр, менә шушы цирк бинасында гына тукталмыйча алдагы елларда Татнефть аренада шулай ук зур заллар тутырып, елдан ел тамашачылар артып, менә шу көрәш сөючеләр гомумән татар милләте, татар халкы елдан ел бөтен илгә, бөтен халыкка инде ул билгеле, әмма дә ләкин таралсыны, тагын да менә шу көрәш буенча күпләр кызыксынып, безнең киләчәктә балаларыбыз да шушы матур татар көрәшен, татар милләтен онытмасыннар иде. Көрәш алга таба дәвам итә. Безнең Манзара проектының хөрмәтле достар, икенче әйләнеш ул беренче әйләнеш көндез белән Болданда бардагы 28 көрәшче, 4 көрәшчебез тап калды. Қоллар билде үсте егетлер тірәмейбіз. Достар, 2 минут көрәштә бер ни үзгәреш булмады. Монда кул чабулар, алкышлар кирәктер. Әйдәгез, егетләргә көч бирик әле. Кемнәр менә Сарман батыры җиңсен ди, кул чабыйган дуслар. Кемнәр Көкмара батыры җиңсен ди. Алым. Алымны бәйлейбіз. Бір бал һәм көндәшенә аяк шалған үшін кисеті берілі. Яшыл сөлгілі күрәшіге 1 бал. Достар, безнең инде исәпне сез күрә аласыз, менә экраннар тора, безнең дүрт якта һәрбер тамашачыга минем уйлавымча күренәдер. Кем ягъни анда язылган инде көрәшчебезнең исем фамилиясе һәм ул тумышы белән кайсы яктан түгел, игътибар итегез, ул кайсы районда 2018 елгы Сабантуй батыры булган. Шул район язылганда достар, зинһар ялгыша күрмәгез. Һәм белгәнегезчә Манзара проекты ел сайын Сабантуй батырларын җыя, ягъни кайсы районда син әгәр дә инде батыр каласың икән, әлбәттә син дә шушы матур келәмдә, шушы мәйдан ортасында чыгыш ясарга әзер. Biz davam etəbəz. Көрәшләребез билләрен бәйләп. Көрәшләр 1 минутта 20 секунд. Алга таба вакыт бара. Достар, менә кызлар, әйдә, кызлар шаба башлады кол. Хөрмәтле бизәр залларыбызда дөрестәнә достар. Инде узган елга караганда бу ел бизәр залларыбызда күбрәк. Килә башлады. Егетлер, монда кирегез әле. Эш көрәбез сезне ди. Достар, әйдә, кеш бирек. Дәрестән дә көрәш кенә түгел име, вакыт кына сузу түгел. Бүгенге бәйгедә инде хөкемдар әйтеп үтте, баш хөкемдар. Без инде шулай ук матур көрәш күрсәткән өчен дә өстәмә бал бирергә хукуклы безнең хөкемдарларыбыз. Әлбәттә инде матур көрәш күрсәтте икән. 2 бал һәм инде аны хөкемдар искиткеч матур алым ясалды дип уйлый, ул өстәмә 1 бал өстәргә хукуклы. Көрәшнең шундый тәртибе. Инде белгәнчә, хөрмәтле дуслар, без искиткеч матур бүләкләрне көрәшчеләргә генә түгел, шулай ук Манзара проекты җитәкчеләре, оештыручылар сезгә дә бирергә әзер.
Bizning eskitkish motor bo'lak, ol Lada Grande mashinasi. Endi ol o'zining albatta xo'jasini bitib tura. Ol beygi oxirida bo'lacak. Biz ana bilan yaqindan tanishtiramiz. Aliga bizning beygi davom etadi. Mana shulay xo'sh o'tirga kerak. Yagizlar qizlar. Vot! Yigitlar bir siz qiramiz aydagiz. Alın beylenmeyin. Әліге исәп 2-ге 1. Көкмара көрәшчесе Зülfat Ariful'un faydasına. 7 sekund vaqt qaldı. Көкмара районында отыра Зülfat Ariful'un faydasına dostlar. Так, әліге vaqt. Әліге көрәште 2-ге 1 исәбе белән Көкмара районы баш батыры Зülfat Ariful'un җиңе яулады һәм 2-нче рәвешкә узды. Zülfat Ariful. Ширатта әйләнешкә үтте безнең хөрмәтле достар. Зülfat һәр бер көрәшчегә без уңышлар теләйбез. Шулай тренерларга, хөкемдарларга бик зур рәхмәт. Әлегә без чираттагы мотор җырларга тукталып үтәргә тиешбез. Бик зур рәхмәт хөкемдарлар. Белгәнегезчә, Мазара проекты кадерле достар, ул инде елдан-ел Татарстан гына түгел, быел чит илдә дә бөтен танылган көрәшчеләребезне, иң көчле көрәшчеләрне җыйды. Әле ул гына түгел, эстрадабызның популяр җырчысы һәм инде популяр җырчылар бүген чыгыш ясаячаклар. Бүгенге бәйгебезнең спонсорлары белән сезне таныштырып үтәсебез килә, кадерле достар. Бәйгеләребезнең спонсорлары көрәш ярышларына оештыруда зур ярдәм күрсәткән Акбарс көрәш сарае җитәкчесе Айрат Фәрәхетдин улы Гайденовка чиксез зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Кул чабып сездә рәхмәт укыгызлар достар, рәхмәт аларга. Рәхмәт ярдәм иткәннәр өчен. Шулай ук зур рәхмәт Rauf Haus төзелеш компаниясе, Таймас Group төзелеш компаниясе, Manzara премиясының тугры дусты, дөнья чемпионы, атказанган спорт устасы Ильяс Самат улы Галимов, Имирхан заводлы йөр җиһазлары фабрикасы, Тренд Мебель, Әгерҗе шәһәрендә урнашкан йомшак һәм корпуслы йөр җиһазларын җитештерү оешмасы һәм аның җитәкчесе Хамитов Ленар Галинур улы, Гүзәл Арт Казань оешмасы, Вильдан стоматология клиникасы, Project Manager Konstantin Vitebский җитәкчелегендәге зур компания, Fitness Tour проект җитәкчелеге, Сарафан бәйрәм оештыру агентлыгы, Илинный подарки şirkәте, төп мәгълүмати спонсорлар, Татинформ сайтының татар редакциясе һәм иң популяр татар сайты Интертат, Татар Информ сайтында онлайн трансляция бара. Достар, сез үзегезне күрә аласыз, дусларыгызга, туганнарыгызга языгыз, кирегез, карагыз, кул чабыгыз, зур рәхмәт. Хәмидәбез, бәйрәмебез алганда дәвам итәбез. Үзләренең искиткеч мотор җырларын эстрадабызның популяр җырчылары бүләк итәчәкләр. Киләсе мотор укышлар безнең эстрадабызның гүзәл затына бүләк итәләр. Егетләр, сез кырабыз, кызлар алкышлыйбыз. Сәхнәбез түрендә Диана Гиззатуллина. Рәхим итегез. Хәерле кич, Казан. Yürüsen dersin bu mu koşup üzerinden sizler bilen evde olmasam da yaratığın gören gözünden
жырларым Yüreğimden şıkan gülerime Salınğandır bütün moğlarım Diana Izatullina. Kuş alkışlarımızla, kol şabılarımızla böyle gidemiz. Büyük zor rahmet jırşçılarga. Dostlar, endi bizning hükümdarlar hazır bo'lsamiz, kurashni olg'ota davom etamiz. Ham bizning baygimizning ikkinchi aylanışı davom etadi. Ham chaqiramiz 6-par, ham bizning hükümdarlarimizni. Hükümdarlar dostlar, bizning Kilam o'rtasida Bektemirov Linar Shahriddinullo Saba rayoni Hamana yardımcısı Zinatullin Linar Ravilullah Biyiktav rayoni. Hurmatli tomoshabinlar, kurashchilarni chaqirgancha bir объявление sezim kela. Kia Cerato 0909 RO 909 RO zinhar uchun mashinangiz yonidan chiqsangiz edi. Budan mashinani qoplab qo'yilgan, shunga ko'ra o'zdirib jibarish kerak. Kia Cerato O 909 RO. Rahmat. Başlayımız dostlar, ikinci aylanışı bilgilen kişi 7-par Kızıl Sergili kurashchimiz Rail Nurg'aliyev. Onun kundashi Yeşil Sergili kurashchimiz Po'lat Musin. Hurmatli kurashchilar, sizni hukmdor yana chaqiramiz, ham sizning bilan tomoshabinlarni yaqinroq tanishtirib o'tamiz. Hukmdor yana yaqinroq kelishingizni so'raymiz. Hurmatli tomoshabinlar, bizning Qizil Sergili kurashchimiz Rail Nurg'aliyev Biyiktav Tilashi ham Qozon shahri botiri 105 kilogramm. Boy uzunluğu 182 cm, 32 yaş, Manzara 2018 şampiyonu, atqazangan sport ustasi, kurash bo'yicha dunyo şampiyonu, Bilbao bo'yicha sport masteri, 5 topqir dunyo, Rossiya ham Tatariston şampiyonu, kurash bo'yicha 7 topqir Rossiya, 7 topqir Tatariston şampiyonu, 8 topqir Musa Jalil jigishchi, 7 topqir Shulayev Ko'kna Botir, 9 topqir Tilashi absolut botiri, 2 topqir federal sabanto'y, 2 topqir butun Rossiya avval sabanto'yi, 7 topqir Qozon sabanto'yi botiri. Hamid Shulayev bizning Rail futbol bo'yicha 2018 yilning Tatariston rayonlaridan eng yaxshi hujumchisi bo'laraq belgilangan. Railga oltin Gulsana Qurbon Berdiyev o'zi topshirgan. Tilashi rayoni yigiti Kiva Xo'ja avlidan. Trenerlari Asimov Ruslan, Nurmuhammad Asatov, Batuli Ilmir Musin Bulatamen Bizanov Ilnar. Yalg'ish alan trenerlari Asadullin Marcel Xatipovich birinchi treneri, Tatariston Respublikasining atqazangan treneri, ikkinchi treneri Davlatshin Vakif Timirshao'li, Rossiya Federatsiyasining atqazangan treneri, sambo bo'yicha SSSRning sport ustasi, kurash bo'yicha RSFSRning sport ustasi Xalim Shulayev
Давлетшин Вахиф Тимиршаулы Булат Мусинның да тренері болып санала, алар икісідеген бір тренер астында шүгірләнә. Шуңа күрә тренер ортада қол чабып кетеген аңа. Менә бүтән юллар турында зур рәхмәт булырга сагыз без сезгә бик зур рәхмәтле булырык. Алга таба дәвам итәбез. Чираттагы яшел сөлгеле көрәшче Мусин Булат Марат улы 1994 елның 29 июлендә Яңа Шишма районында туган. Күп тапкырлар Яңа Шишма районы батыра. Көрәш буенча спорт мастеры, Билбау көрәше буенча спорт мастеры. 3 тапкыр Муса Җәлил исемендәге ярыш җиңүчесе. 3 тапкыр Татарстан чемпионы, 2 тапкыр дөнья чемпионы. Гәүдә авырлыгы 95 килограмм, буе 181 сантиметр, 24 яшь. Тренерлары Хабиб Рахманов Булат Габдрахман улы һәм Дәүлетшин Вахиф Тимирша улы. Мусин Булат беренче әйләнештә Спас районы батыры Раил Таировны отты һәм икенче әйләнешкә узды. Егетләр, рәхим итегез. Dostlar, менә бу көрәш алдан дөрестән язган аталлыкта кирәктер имам. Көрәшчеләр бер-берсен яхшы, беләннәре яхшы таныш һәм инде икесе дә күп кенә зур уңышлар яулаган көрәшчеләребез. Булат Мусин Яңа Шишма районы баш батыры, Раил Нургалиев Теләчедә туып, Казанда яшәп, Биектауда эшли һәм шушы 3 районындагы баш батыры. Егетләр, тутабыз, Севсток. Достар, шулай да вакыт башланды. Инде менә монда тамашачылар да көч бирә. Раил Нургалиев безнең кызыл сөлге көрәшчебез. Биектау Теләче һәм Казан шәһәре батыры. Аны көндәше яшел сөлгеле көрәшчебез. Күпләрегезгә шулай яхшы таныш Булат Мусин Яңа Шишма районы батыры. Кемнәрдер Булат өчен көч бирә, кемнәрдер Раил өчен. Ул дөрестән дуслар, менә шушы мотор көрәшләребез ул элегелектән нәкъ шушы Сабан туйларын хәтерләткән. Зур бәйгеләребезнең берсе инде киләсе. Егетләр, тутабыз. 1 минут үтте көрәшләрнең. Арбитр, Севсток бирегез. Яшел сөлге көрәшчегә аркага яткан өчен кисәтеп бирелә. Достар, вакыт туктатыла. Әнә дәрсәнә көрәш кызганнан кыза бара, келәм уртасында. Вакытны туктатсагыз яхшы була. Хәтта 5 секунд өстәп хисапта буладыр, шулай бит. Әлбәттә 5 секунд өстибез. Раил Нургалиев чөнки монда безнең күтәреп алып булмады, аркага яту. Раил Нургалиев достар безнең инде белгәнегезчә күпләребезгә таныш Татарстанны гомумән дөнья күләм ярышларда иң яхшы чыгыш ясап күп кенә зур уңышлар яулаган көрәшчеләребезнең берсе. Шулай ук Булат Мусин яшь булуына карамастан аны калышмый. 5 секунд вакытны өстибез хәзер. Шуннан соң мына безнең төп вакыт башланып китәчәк. Егетләр, тутабыз, тотмасагыз кисәтү аласыз. Көрәшчеләр, сөйләшмибез. Арбит. Безнең достар Раилгә 32 яшь, Булатка 25 яшь. Башладык. Башлагыз көрәш. Алым. Алым бәйләнми. Достар, алым бәйләнми. Безнең чираттагы парлар әзерләнә тора.
Радик Салахов һәм Фархат Файзуллин. Арбитр, тоттылар сырасы стоп береміз. Күрәшчеләр келегіз әлі мұнда, күрәшчеләр. Раил Нұрғалиев, Болат Мусин келегіз. Достар, білгеніңізше, біздің енді әр вақытта да хөкімдарлар яқшы матур күрәш көрсетуіне тілейлер. Һәм инде быел манзара проектында әзгенә үзгәреш кертелде. Көрәшче әгәр дә үзенең ясаган алымын матур ясады, дип безнең хөкемдарлар билгели икән. Ягъни мәсәлән 2 балл бирелде, һәм хөкемдар аны тагын да матур ясады дип уйлый, ул өстәмә 1 балл бирергә хокуклы дип баш хөкемдар таныштырды. Шуның өчен хөрмәтле көрәшчеләребез, сездән матур көрәш көтәбез. Шулай бит тамашачылар? Көрәш дәвам итәбез. Әлегә исәп 1-0 Раил Нұрғалиев файдасына. Егетләр бер тотка җибәрмибез, башлыйбыз. Ленар, берегез Свистогна, тотканнар бит. Берегез Свистогна. Достар, көрәш тәртибе буенча 2 минут көрәш ишетендә безнең инде көрәшчеләребезнең җиңү шашылганмы икән, тагын 2 өстәмә минут. Бәйлә көрәшәләр. Алым бәйләнмәй бер нәрсә юк. Алым бәйләнмәй көрәшәбез дигәндә дәвам итәбез. Достар, белән монда бар тик көрәш күрүчеләр һәм көрәш сөючеләр җыелган, әмма дә ләкин хөкемдар ул берәү генә. Вакыт онтатала. Көрәшчеләребезнең голларын ныгытабыз. Раил Нұрғалиев безнең кызыл сөлгеле көрәшчебез, достар. Әйді яші сөлгеле көрәшчебез ул Болат Мусин. Раилгә таныштырып беттем, 32 яшь. Болат та безнең 25 яшь, шул яшь айырмасы бар. Барлыгы 7 яшь айырма. Гәүдә авырлыгында да шулай ук. Бар хөрмәтле достар, безнең әзгенә булса айырма. Һәм көрәшчеләрнең билләре бәйләнде. Инде 1 минут көрәш алар билләрне бәйләп. Әлегә матур алымнар безне күренмәде. Тик әзгенә өстенлек белән Раил Нұрғалиев алда бара. Һәм дәвам итәбез. Ике бал бирелә кызыл сөлгеле көрәшчегә. Һәм матур алым өчен 1 балл өстәп бирелә. Достар, менә шушы бал турында да инде мин сезгә сөйләгән идем. Әгәр дә хөкемдарлар матур алым ясалды дип бәяләр икән, өстәмә 1 балл бирелә. Исәп шулай да 4-0 безнең кызыл сөлгеле көрәшче Раил Нұрғалиев файдасына. Я достар, кеше кул шауларны бүләк итик инде. Егетләр, вакыт сузмыйбыз, тотабыз. Башладык, достар. Хөкемдар көрәшчеләрне мәйдан ортасына чакыра. Көрәш алга табылам итә. Киләсе барабыз Радик Салахов һәм Фархат Файзуллин. Шулай ук Татарстан Республикасының инде дөнья күләм ярышларда актив катнашучы безнең көрәшчеләребез. Аларда шулай искиткеч матур көрәшләрен без бергәләп карап бетербез. Әлегә мәйдан ортасында күпләрегезгә танылган көрәшчеләр Раил Нұрғалиев һәм Болат Мусин. Әйткәнебезчә, соңгы 30 секунд чиста вакыт көрәшәбез. Достар, соңгы 30 секунд диләр, 23. Инде 30 секундтан да вакыт кими икән. Свисток бирелүгә вакыт туктатыла. Киттек, достар. Вакыт бара, 18-17 секунд. Алым. 1 балл бирелә яшь сөлгеле көрәшчегә. Исәп 4-1.
Eyse dostlar bizden 4-1. Elina motor alım şulay yasalı bulasın bu admosen yanlış işme. Yigitler ikisinden Kazanlı Akbar Sarayı'nda trenerleri Devletşin Vakıf Timir Şaval'da şıgırlanırlar. Kırışlarını kilometresine çapıralar. Hem bizden bardağı 6 sekund vakit kaldı dostlar. İsa Beli'ge 4-1 hem uzaklamayı biz Elge parının jingüşüsünün aşıklarımız. Vakit. Elge sırasında 4-1 isabı bilen Bilbao Graşı boyunca 5 tapır dünya şampiyonu Rossiyanın At Kazan spor stası Tileşi Büyükdağ Kazan şehrin başbatırı Rail Nurgaliyev. Şulay istesem kile 2018 yılda Mansara maşasının şulay absolut batırı oldu bizden Rail Nurgaliyev. Şıratta eğlenişke öttü. Rahmet kirişçiler, rahmet janatarlar, hükümdarlar. Sizge de şulay yok. Tigiz, motor. Alımlarını elbette jirine jetkirip beylegen için zor rahmet özüne jetkiremiz. Aliga hükümdarlar bizden yol tuttursunlar. Bizden şırattağı motor jırlar şulay bilgeningizce Mansara proyekti ol birsi tanılgan jırşılar hamende şulay estradımızın popüler jırşıları birge jiya şırattağı eskitkeş motor jırşılarını men sizning alqışlar yordamida şakırıga ezirman. Yekzer dostlar birgelep maydanımız ortasında Mansara proyektining şulay laureatlari Radik Irina Gazizovlar qarshi olamiz. Hayırlı iş dostlar. Aytamiz hadi birga dostlar jırlab olamiz. Birleşmesinler deyip korkam, bizge qarab meni bağırım. Yazmışıma böyle itken sevgin attığırım. Dindirek haddini yolda yaratıp yaşarlarım. Seni benim bekledim deyip yalmayıp deşirlerim. Dindirek haddini yolda yaratıp yaşarlarım. Seni benim bekledim deyip yalmayıp deşirlerim. Men korkmayım senin bolganda Aşağı dağlardan özlep seni sağlığımın koymadısın yaraklardan. Nindirek dünyada yaratıp yaşarlarım. Seni benim bekledim deyip yalmayıp deşirlerim. Biz ömürlerde libes Menge birge bulularda Tırışık sofra kalırge Tukramalık bağlarda Nindirek dünyada yaratıp yaşarlarım. Seni benim bekledim deyip yalmayıp deşirlerim. Nindirek dünyada yaratıp yaşarlarım. Seni benim bekledim deyip yalmayıp deşirlerim. Seni benim
Ради һәм Ирина Газизовлар. Алқышлар сезге бик зур рәхмәт. Хөрмәтле җырчыларыбыз, һәм инде хөрмәтле достар, без озакламый көрәшчеләребезне бирегә мәйдан ортасына чакырабыз. Тик безнең беренче әйләнештән соң тәнәфес вакыты килеп җитер. Хөрмәтле достар, тәнәфес вакытында шулай ук безнең танылган мөхтәрәмгә лаек көрәшчеләребез белән бергә автограф һәм фотосессия башланып китәчәк ул коридорда. Барыгызны чакырабыз. Танылган көрәшчеләр Рәгыйб абый Хәмитов. Барыгыз да беләсездер, именно танылган Капшоный. Шуның белән бергә фотога төшәргә Айдар Хайретдинов, Илдар Гыйниятуллин һәм Нәфис абый Миллибаевлар белән бергә истәлеккә фотога төшәләс достар. Ул тәнәфес озакламый башланып китер. Әлегә бәйгебезнең Манзара проектының икенче әйләнеше һәм 7нче парны чакырасыбыз килә мәйдан ортасына. Достар, чакырабыз сезне бирегә һәм бәйгебезнең 7нче пары кызыл сөлгеле көрәшчебез Радик Салахов. Аның көндәше яшел сөлгеле көрәшчебез Фархат Файзуллин. Hürmetli körәшчеләр, сезне якыннанрак таныштырып үтәбез. Кызыл сөлгеле көрәшчебез Салахов Радик Сирин улы 1993 елның 11 декабрендә Зәй районына Сармашбаш авылында туган. Зәй районы батыры, көрәш буенча спорт мастера. 2011, 2013, 2018 елларда Зәй районының абсолют батыры. 5 тапкыр Татарстан чемпионы, 2 тапкыр Россия чемпионы, 2 тапкыр Бөек шагыйрь Муса Җәлил исемендә истәлегенә оештырылган бәйге җиңүчесе. Буе 180 см, авырлыгы 120 кг, 24 яшь. Аның тренеры, аның кадерләтисе Салахов Сирин Хәмитулла, югары категорияле тренер, көрәш буенча спорт мастера. Сирин, хөрмәтле Радик, безнең бәйгебезнең беренчелешендә Анатолий Молдованнан, Молдовадан килгән көрәшчебезне отып икенче әйләнешкә үтте. Аның көндәше безнең яшел сөлгеле көрәшчебез яшел сөлгеле көрәшчебез Файзуллин Фархат Фархулла улы 1980 елның 25 августында Мурманск өлкәсенең Абачин шәһәрендә туа. Көрәш буенча 1998 елдан бирле шөгыльләнә. Ветеринария институтына кергәч, Анатолий Бозин карамагында шөгыльләнә башлый. Анатолий Бозин, кеше алкышлары бүләк итгән достар. Дөнья чемпионы, 3 тапкыр Европа чемпионаты призеры, танылган көрәшче, Билбау буенча халыкара спорт остасы, Россия кубогының 3-нче җиңүчесе, 2 тапкыр Россия җиңүчесе, 2013 елда дөнья чемпионаты җиңүчесе Мусафа турында һәм 2018 елның дөнья чемпионатында 2нче призеры. Фархат Файзуллин безнең беренче әйләнештә Алмаз Гыйлязов Каматамагы батырын җиңеп 2нче әйләнешкә үтте. Егетләр, рәхим итегез. Көрәшне башлыйбыз. Хөрмәтле достар, безнең яшел сөлгеле көрәшчебез Радик Салахов 1993 елгы булса, аның көндәше Файзуллин Фархат 1980 елгы. Яшь айырмасы бар. Салахов Радик 120 кг. Аның көндәше Фархат Файзуллин 120 кг. Фархатның тренеры турында тагын бер-ике сүз. Фархатның тренеры данлыклы, бөтен илгә данлыклы көрәшче Анатолий Алексеевич Бозин. Ирекле көрәш буенча 2 тапкыр Европа чемпионы, 3 СССР чемпионы, 3 тапкыр Европа призеры. Ул
Bilbao көрәше буенча 6 дөнья чемпионын тәрбияләгән. Hükümler alın beylemi. Alın beylemi. Bir minut artık kıraşlar, hürmetli dostlar, bizden kıraşçılarımız, Haradik Salakov, Zeyra Yunabatıra ol bizden Kızılsülü'lü kıraşçımız. Yaşayırması zor. Onun gündaşı Petraş Rayonu Batıra Ferhat Fayzullin. İsa belge 0-0. Hop. Kisətu, Kızılsülü'lü kıraşı Kisətu. İlnaz bin Gafutinem, irekli tügel elbette Grek Rim klasik kıraş boyunca bizden donlıklı kıraşı Anatoly Alekseyevich Pozin. Alkışlı gali dostlar var bizde. Rahmat dostlar, bana şunday trenerlar bizden indi. Birisinden de Ali Allatova, birisinden birisi güçlü kıraşçılarını ezirlep. Bizden rayonumuzda bana tügel, indi şehitledegen. Tataristanımız hem dünya külem. Algatova tanılgan kıraşçılarını esirle bizlerin zor ülüşleri kırçınlarıydı. 2 minut vakittan sonra biz indi kıraşçılarımızın beyli biz elige ise 1-0 dostlar. 2 minut kıraşçılar bitireş. Rayonu Batıra Ferhat Fayzulli faydasına. Kıraşçılar kalemge. Elige ise 1-0. Ferhat Fayzulli bitireş Batıra Otobara. Dostlar bizden Algatova belki bizden iki şeylenişini so'nggi para esirlerine tıra Aygi Zanedinov ham Ruslan Gazizullin. Aygiz bizden Kızıl Sülgü'den, anıkındaşı Ruslan Yeşil Sülgü'den çıkışı Seyşak meydan ortasında Elgalar esirlerine tıralar. Emedelekin meydan ortasında bizden de kıraş. Elga motor olumlar görsetilmeyi. Çünkü tamaşaçılar sizden güçlü kol çabılar alkışlarınız gerek. Endinden әлгі тамашашылар менің ойлауымша көпіне сабантыйларда her bir rayonda sабантыйларда мына şu kıraşçılarını көргеніңіз бардыр. Ғұман олар үшін енді көптерге жан атып тұрғандар. Çünkü көптеріңіздің достары, туғандары, иптәштері, абилары, сіңлікәштері, апалар жиналған. Кілем ортасына шақыра біздің kıraşçılarымыз. Енді менің ойлауымша boş hükümdar yana tağın bir aparıp gelirge gerek sizden şundan sonra oturup kıraş gösterine başlayısınız. Bir bal, Kızılsülgülü kıraşçıga 1 bal. Vakitni susmaymiz yigitlar, kırışamiz. Dostlar ise bizden 1-1. Endi bilgenen işe kıraştığın azine tertibi boyunca kimler yoğağına kelip kuşulgan avladı ötesimiz kelip kıraşçılar 2 minut beylemişe kıraşılar. Alın beylenmeyin. 2 minut içinde çıkmış aşıklanmasa Algatova kilesi 2 minut ol biller beylendiler. Bilge bağını beyliler kıraşçılar. Endi bu yılga mazara proyektinin bizden başka hükümdarlar hem suyyalar orta fikirge kelip. Aşıp metarabız hükümdarlar azine aşıp metarayız, başla metarayız. Olsan edi. Mine 2 minut deyip көрсетілген, şundan 30 sekunddan kıraştırabız yigitler. Çista vakit 30 sekund. Agar da kıraşçı dostlar, sili başlığına devam etesin keler, agar da kıraşçı. Motor. Allah көрсетті. 1 bal. Kızılsülgülü kıraşçıga 1 bal verile. Hem 1 ballık alım retten Yeşil Sülgülü kıraşçıga Kisətu. İsep 3-1. Dostlar meydan ortasında bizden Zeyra Yunabatıra 2018 yılғы Zeyra Yunabatıra Radik Salakov. Anın kündaşı Bitreş Yunabatıra Ferhat Fayzullin. İsa belge Kızılsülgülü kıraşçı faydasına 3-1. Yaş ayırmalar şayıq zor emedelekin avurluk. İkisinde bir dirhem. Alın beylenmeyin bu işrakta Fayzullin Ferhatga aktivlik 2 tapkır kündaşın nakrovat etse Kızılsülgülü kıraşçıga Kisətu verilirge mümkün.
Sizlerni nig'dabız biz bu arada do'stlar, bugungi baygimizning sponsorlari bilan sizni yaqinroq tanishtirib o'tamiz kelar. Kurash yarışlarını uyushtirishda zo'r yordam ko'rsatgan Akbars kurash saroyi yetakchisi Ayrat Farahiddino'li G'aynidinovga cheksiz zo'r rahmatlarimizni yetkazamiz. Rauf House tuzilish kompaniyasi, Taymaz Group tuzilish kompaniyasi, Manzara premiyasini to'g'ri do'sti dunyo chempioni otqazgan sport ustasi Ilyas Samatuli G'alimov, Temirxon zavodli yurt jihozlari fabrikasi, Trend Mebel, Agarcha shahrida o'rnashgan yumshoq ham korpusli yurt jihozlari yetishtiruv uyushmasi ham ona yetakchisi Hamidov Linar G'alinurullo. Biz shulay zo'r ma'lumotli yordam ko'rsatuvni Gong TV sport ham muzika kanali, Idil ham Yolqin jurnallari, Irik maydoni Tatariston yoshlari, Vatan Tatariston gazetasi jurnalistlari Yangi asr kanalina zo'r rahmatimizni yetkazamiz. Kurash davom etadi. Hükümdar chaqira bizning kurashchilarimizni maydon o'rtasina bellar baylandi. Davom etamiz kurashni. Ozgina ustunlik bilan bizning Radio Salaxov Kazal salgili kurashimiz oldi boraydi. Ko'plarga suratlari bilan tabloda yozilgan do'stlar. Menga qolsa ko'proq jon otarga kerak ham ko'proq do'stlar. Aytag'iz olqishlar, qo'l shovqinlarga ko'paygan kurashchilarimizni. Alın beylenmeyin. 7 sekund vaqt qoldi. Kurashchilar kilemga so'zmaymiz vaqtni kurashamiz. O'rtaga. Alın Beylenmeyin. Qizil silgili kurashchiga kesatu. Aradik Salaxov ham Farhad Fayzulla do'stlar bizning maydon o'rtasida. Shulay Vaqt yigitlar, vaqt. Әлеге uchrashuvda ishga ikki sabab bilan Zey Batiri Radik Salaxov jingga yo'ladi ham ikkinchi aylanishga o'tdi. Rahmat do'stlar, olqishlar. Radik Salaxov bizning ishtirokdagi aylanishga o'tdi. Yigitlar, kurashchilar, bek zo'r rahmat. Bizning hukmdorlar ozgina yo'l tuttirsinlar. Bilganingizcha bizning Manzara proyekti ol sport suyunchilariga tugur shulay jarmon suyunchilaridan biriga Shoqira hamda eskitkish motorchilar bilan bizning artistlarimiz sizni suyundirlar albatta davom ettirlar. Ham iskartib o'tasib kelar biz endi bugungi yorish, bugungi baygini qarorga deb kelgan eng ulkan janotar, eng ulkan tomoshachilarni belgilab o'tgan, ularga 82 yosh dedim. Ham mening o'ylamimcha bugungi baygimizning eng yosh tomoshachisidan da shulay belgilab o'tirga kerakdir. Ol yiroq ketmagan mening o'ylamimcha mana o'sha eskitki shibar qizimizdan da yoshroq butun tomoshachi men ko'rmadim. Shuning uchun siz qo'l chalsangiz men yaqinroq keltirayman do'stlar. 2009 yılda Manzara proyektining eng yosh tomoshachisi biz oshqolar ham sizning ismingiz. Oygil qancha yosh? Amira. Oygil, ya'ni ismini prosta bo'laga olsa kelar. Shuni ayta. Amira qancha yosh? Amiraga 2 yosh. Amira birgina so'rov. Kurash bilan ko'pdan qiziqsanasizmi? Tug'andan beriladik. Qo'l chalgan do'stlar, Amira bugungi baygimizning eng yosh. Eng yosh tomoshachi bek zo'r rahmat sizga, o'g'illar. Qo'l chalganlar, rahmat sizga. Bo'lganingiz uchun ham bizning do'stlar, baygimizning ikkinchi aylanishi davom etadi. Kimlar Aliyev bilan kelib qo'shildi? Birinchi aylanish bizning baygimizning kunduz bilan bo'ldi. Barlig'i kurashchilar orasidan bizning o'tgan kurashchilarimiz ikkinchi turga o'tdilar. Ham aliga Manzara premiyasi laureatdan kelasi jirishimizni shu maydon o'rtasida chaqirasiz kelar. Ko'plarimizga tanilgan jirishchi albatta siz yaratgan, biz hurmat etgan estradamizning G'o'ma Tataristonning otqazangan artisti kishli qo'shiqlar bilan qarshi olaylik do'stlar. Ilsof. Xayrli kech, bayramlar hurmatli do'stlar. Barliq izgi xayollaringizda turmush qursin. Arazqan Usmonovga, Garibjon Muhammadshi xayol.
bilgen allemge İkevgine bilgen allemge Kışağıma sinin olamda İkevgine bilgen allemge Kışağıma sinin olamda Dünyanın parlak baklakları Yakkan kalsan şaşırır Birisi yesin kilek izlerimle Erkenlerde durma yaşarır İzlerimle durma yaşarır Birisi yesin kilek şaşırır İzlerimle durma yaşarır Birisi yesin kilek Şerden kulça batırgan şiiri Şamerli paşam bu dünyada Şamermezsine valanda Şiveli yana sirleri tuğan İkevgine bilgen vallemge İkevgine bilgen vallemge Kışağıma sine olamda İkevgine bilgen vallemge Kışağıma sine olamda Kışağıma sine olamda Zor rahmet Big motor bayram Alkışlar dostlar. Eskitken motorşaklar bilen sevindirdi sizni İlsaf köşe alkışlar. Rahmat bek zo'r. Hamid biz davom etamiz dostlar kurashimizda demak Manzara proyektining Shiratdagi porlari, ya'ni ikkinchi aylanish bizning 8-por. Barlig'i 16 bor arasida endi sizning qarshingizda bo'ldi. Jiraba o'tkazdik biz. Jirabada Shiratdagi porlar. Hükümdarlar hazır şakrabız. Kızıl Sargılı Kıraşçı Aygiz Zeyneddinov. Anam hükümdarşı, Yerşi Sargılı Kıraşçımız Ruslan Gazizulli. Kıraşçılar sizni yakınlanarak tanıştırır için şakrabız hükümdar yanına Zeyneddinov Aygiz G'aliullaoğlu, Boshqirdiston batırı. Boshqirdiston Respublikası Meshirli rayoni Süleyman avulida tug'an. Ko'p topqirlar Saban to'yi batırı. 2014 ham 2018 yilgi kurash chempioni. Bo'yi 178 cm, og'irligi 95 kg, 29 yosh. Aygiz birinchi aylanishda Elfiz Mitiyevni Chuvashiya Respublikasidan Shig'irdan jigitdan o'tdi ham ikkinchi aylanishga o'tdi. Onun treneri Karimov Ildar Minnig'ayanoğlu, kurash bo'yicha sport masteri. Kechki alqishlarni shiloq trenerlarga bo'lagan kelgan do'stlar. Aygiz Zeyneddinov kurashi
Яшел сөлгілі күрәшчебез Газизуллин Руслан Наилулла. Лайышы районы батыры. 1986 елның 17 сентябрында Көкмара районы Зур Көкмара ауылында туған. Бірінші разрядлы күрәшче. Көкмара районында уздырушы күп кенә бәйгеләрнең җиңүчесе. Муса Җәлил исемендәге турнир җиңүчесе. Буе 177 сантиметр, авырлыгы 110 килограмм, 32 яшь. Рустам Газизуллин беренче әйләнештә Рафаэль Хасанов Апас районы батырын отты һәм икенче әйләнешкә үтте. Аның тренеры әтисе Газизуллин Наил Касимулы. Ул шулай бирдә икенче разрядлы көрәшче. Шулай ук күп кенә сабан туйлары батыры. Алкышлар хөкемдарларга һәм көрәшчеләргә рәхим итегез. Достар, әйдәсебез килә безнең инде бәйгебезнең икенче әйләнеше һәм 8нче пар булар инде димәк соңгы көрәшчеләребез икенче әйләнеш һәм без әлегә көрәш тәмамланганнан соң хөрмәтле достар тукталып үтәчәкбез бер кечкенә генә тәнәфескә. Тәнәфес узак булмый һәм тәнәфес тәмамлануга без яңадан келәм уртасында җыйналачакбыз 8 көрәшчебезне 8 көрәшчеләр арасында шулай без җирәбә оештырачакбыз. Җирәбәдә барлыгы 4 пар калачак. 4 пар, шуннан соң кала инде 4 көрәшче димәк 2 пар һәм җиңүче. Егетләр көрәшәбез. Миңа калса бүген кызлар күбрәк кул чаба. Егетләргә караганда шулай бит әйтегез кызлар, димәк. Көчлерәк кул чабыйк әле. Арбитр вакытын туктатып сөлгеләрне кыскарак тутыйгар. Егетләр сөлгеләрне кыскарак тутабыз. Вакыт туктатылмый. 3 минут 30 секундтан соң чиста 30 секунд вакыт берилә. Шунда гына туктатыла. Достар, һәр даимыбызның баш хөкемдар сезне көрәш тәртибе, ярыш тәртибенә таныштырып тора. Һәм инде озакламый тәнәфес булачакбыз. Тәнәфес вакытында шулай ук легендар көрәшчеләребез белән бергәләп автограф алып, алар белән истәлеккә фотога чалабыз. Алар Рахип абый Хәмитов, Айдар Хайретдинов, Илдар Инятуллин, Нәфис абый Миннебаевлар. Шулай ук сез аларны безнең коридорда файда көтеп тора. Шулай ук очрата аласыз, күрә аласыз, истәлеккә фотога чаласыз. Шуның өчен матур иттереп бер тарихка кертеп калдырып әлеге матур көнне Егетләр көрәшәбез. Хөкемдарлар белгилебез көрәшчеләрне. Кызыл ике көрәшчегә дә бер шәр кисәтеп бирелә. Исәп 1-1. Достар, көрәшчеләребез безнең 2 минут көрәштеләр. Әлегә бер нинди алым күрсәтелмәде. Шуның өчен хөрмәтле тамашачылар да инде бераз гына сүлпен әйдек, әзгенә арып киттек, бай озакламый бер хәл алып һава сулап керербез. Инде беләсезләр тәнәфес вакытында шулай ук кемнәр үзләренең билетларын сатып алган булганнар, кемнәрдә билетлар бар, барабыз, безнең җегетләр сезне көтеп тора. Үзебезнең билетларыбызны алыштырабыз. Безнең лотерея уйнатыла торган кичкенә билетлар сезгә тапшырачаклар. Кичкенә билетның яртысы алар алып кала номеры белән. Икенче номерлы ягын сезгә бирәләр. Һәм бәйге ахырында сез үзегезнең Лада Гранта машинагызны аласыз да кайтып китәсез. 1 балл. Яшел сөлге көрәшче Газизуллин Руслан 1 балл алды. Исәп 2-1. Bir bal һәм көндәшенә кисәтү. Sevgili көрәшчегә аны бәйрәмгә көрәшәбез. Исәп 4-2 хәзер зан сөтәбез. 4-1. Исәп 4-1. Достар, биредә көч сынаша кызыл сөлгеле Башкортстан, яшел сөлгедән Лайыш районы батыры. Яшел сөлгеле көрәшчегә арка атланча кисәтү бирелә. Исәп 4-2, һәр көрәшченең дә 2 кисәтүе бар.
Көрәшчеләр көрәшәбез, матур алып күрсәтәбез. Инде быелга Мазара проектының 1 балл. Хатымдарлар келіңіз. Кызлар, енді біздің ызатлан тәнәфіс башланып кетешек. Тәнәфіс вакытында шулай әйткәнемчә легендар көрәшчеләр белән истәлеккә фотога чаласыз. Енді махсус сезнең өчен әзерләнде безнең шулай искиткеч матур бүләкләр, матур сюрпризлар. Шулай җыр белән үрелеп бара. Бартик бүген кич буе, төн буе рәхәтләнеп ял итәбез, искиткеч матур көрәшчеләрбез. Яшел сөлгілі көрәшчіге 2 бал бері, көрәшті тоқтатабыз, егіттер. 6-ға 2 давам етеміз, 6-ға 2. 7 секунд уақыт істейміз, 7 секунд уақытны. Алтыға 2 есеп. Олын бәйләммен, 7 секунд ұзды. Исәп 6-ға 2. Һәр көрәшченең дә 2-шәр күрсәтүе бар. Шулай лаеш көрәшчесе Газизуллин Русланның 4 балы бар. Bir bal берілі яшел сөлгілі көрәшчеге һәм вақытны тоқтатабыз. Бу көрәштә 7-ге 2 исәбе белән баллар белән чиста җиңүгә Лаеш районының баш батыры Руслан Газизуллин лаек булды һәм икенче әйләнешкә узды. Руслан Газизуллин. Без аны икенче әйләнештә көтәрбез. Хөрмәтле достар, әлегә кичкенә генә 10 минутлар без тәнәфескә тукталып үтәбез. 10 минуттан соң батырларыбыз бирегә сәхнә уртасына чыгачаклар, мәйдан уртасына һәм безнең 3нче әйләнешкә җирәбә башланып китә. Яркими стразами ты меня теряешь, душу оголяешь. Из моих часов остановились вновь невзаимная любовь. Тысячка лет я оставлю свой след и нарисую расстояние. Я теряю контроль, это лучшая роль. Ты мое противостояние. Острыми спицами, мокрыми ресницами сердце оставляешь, душу оголяешь. Стрелки моих часов остановились вновь невзаимная любовь. Среди тысяч лет я оставлю свой след и нарисую расстояние. Я теряю контроль, это лучшая роль. Ты мое противостояние. Тысяча лет я оставлю свой след и нарисую расстояние. Я теряю контроль, это лучшая роль. Ты мое противостояние. Разбиваю, я тебя теряю. 3000 комет я оставлю свой след и нарисую расстояние. Я теряю контроль, это лучшая роль. Ты мое противостояние. Среди 1000 комет противостояние.
рисую расстояние, я терял контроль. Pixel Films komandası, jırışçısı, prodüseri Ayda Şaymardanov, Ivan Gromov. Hürmetli dostlar, endi bizning hurmatli qonaqlarimiz albatta endi kurash qo'zg'algan qiza baraga o'zimizga deydi bir yol deb olib kirdik. Qo'l chalamiz dostlar, alqishlar. Hop, mana shulay edi. Bizga kurashchilarni qarshi olishga kerakdir. Belki bizning ishonchi ilishi ham endi biz ijroba kurashchilarni biriga chaqiramiz. Eldar Hamidov, Yorshallo shahar Batra. Renas Kalimullin, Mendelevsk rayoni Batra. Aynur Sirtayev, Ozdaqay rayoni Batra. Amusa Alamov, Etna rayoni Batra. Zilfat G'arifullin, Ko'kmara rayoni Batra. Rail Nurg'aliyev, Tilashi Buyukdov ham Qozon shahri Batra. Radik Salahov, Zay rayoni Batra. Ham Ruslan Azizullin, Loyish rayoni Batra. Hamshirabani boshqarishga borishi bizning bosh hukmdori Nurmuhammadov Ozod Anas olib beriga chaqiramiz. Rahim edingiz. Endi azar jirabanlar shunday tartibda borishaq bizning demak 8 kurashchi ham 4 par. Eldar Hamidov, Yorshallo. Shiratdagi kabistig'abaz Renas Kalimullin, Mendelevsk rayoni Batra. Aytamiz kurashchilarga biz do'stlar kechdarman istab Qo'chatirga Aynur Sirtayev, Ozdaqay rayoni Batra. Musa G'allamov, Etna rayoni Batra. Zilfat G'arifullin, Ko'kmara rayoni Batra. Rail Nurg'aliyev, Tilashi Buyukdov ham Qozon shahri Batra. Radik Salahov, Zay rayoni Batra. Ham Ruslan Azizullin, Loyish rayoni Batra. Hurmatli do'stlar, endi birgalikda bizning naq maydon o'rtasida sizning ko'z qarshingizda haligi jiraba soluv boshlanib ketdi. Ne kurgaragi şeydi bulatariye, kim baxtlishi, kimga nindi kundashligi. Darsdan bizning ikkinchi kurashchilarimiz qoldi. Demak, 3-chi aylanish, birinchi par Qizilsilgidan Aynur Sirtayev. Ozdaqay rayoni Batra. Uzoqlamaymiz, birinchi sekunddan Aynurning kundashiga eshakmiz. Onun kundashi Yashilsilgidan Eldar Hamidov, Yorshallo shahri Batra. Üçüncü eyleniş, ikinci par dostlar biz açıklayımız. Renas Kalimullin Qizil silgili kurashchi bo'lishaq. Bizning bu ikinci eylenişte demek ikinci par ham onun kundashi bizning yashil silgili kurashchimiz ol Musa G'allamov. Yashil silgidan chiqishga yashaq bizning Musa ham endi 3-chi parnaşıqda biz aytamiz do'stlar. Shiratda bizning Ruslan Azizullin. Ana kundashi yashil silgidan bo'lashaq ochiqlaymiz 1-sekund. Rail Nurg'aliyev. Rail yashil silgidan chiqishga yashaq ham endi 3-chi aylanish bizning Saqopar Radik Salahov. Hammanda endi kundash belgilaymi. Radik Salahov Qizil silgidan ana kundashi Zilfat G'arifullin ol bizning yashil silgidan bo'lashaq. Hurmatli do'stlar, qadrli kurashchilar, endi bizning ish aylanish shulaaytirib, jiraba salonda parlar belgilandi. Kuchli qo'shiqlar olqishlar yordamida azotamiz sizni. Biriga kurashchilar hazırlanadilar. Bizning endi kurashning tartibi shu. Naqshlar qo'la kimlar aliyamona kelib
Bizga qo'shildilar, hurmatli do'stlar. Endi kurash tartibi bilan sizni qisqacha tanishtirib o'tashim kerak. Bizning kalam o'rtasida chiqqan kurashchilarimiz 2 minut billarini baylamoqchi kurashadilar. 2 minut ichida jingli shoshqolmasa, billarga bo'g'ilana ham 2 minut kurash boshlanadi. Ham qay bir ishroqda shunday ishroqda bo'larga mumkin. Ya'ni masalan kurashchi o'zining kundashini olib soldi kilamga Beyratlar 2 bal bilan agarda kundash iskitkish motor aliga olimga soldi deb o'ylaydi bizning hukmdor, ol istama 1 bal birga qo'ydilar. Bu bizning do'stlar manzara proyektini uyushtiruvchilar, yetakchilar hamda hukmdorlar bilan birgalab ishlandi. Bizning do'stlar bolalar azimlanatira aliga bizning manzara proyektini shulay iskitkish go'zal sirchilarni sizning qarshingizga chaqiramiz kelar. Bulg'ar radiosi milliy muzika premiyasi laureati Rashid Bag'ob ismidagi jir festivali laureati shulay olib borishi iskitkish Milayim motor jirchi Aysulu Gabdinova barchada do'stlar. Xayrli kechingizsiz. Sport bayrami bilan sizni, jir bayrami bilan. Hamkorligimizga da tonish jir. Olmasanim, olmasa bitti. Bulg'ar radiosi milliy muzika premiyasi laureati estradamizning iskitkish go'zal zotlaridan birisi Rashid Bag'ob ismidagi jir festivali laureati Aysulu Gabdinova. Do'stlar, baygimizning ishchi aylanishi boshlanib ketdi. Aydaga chaqiramiz biz hukmdorlarni biriga, hukmdorlar rahim etigiz. Shulay hukmdorlar bilan sizni tanishtirib o'tasiz kerak, hurmatli do'stlar. Kalam o'rtasida bizning endi hukmdor Vakazov, Minrahman, Falahiddin ular Ko'kmara, aning yordamchisi Zinatullin, Dinar Ravil ular Buyuktow. Bizning bosh hukmdor Turmuhammadov Ozod Anas ular birinchi kategoriyali hukmdor. Sarxatib aning yordamchisi Shayxuddinov Fanil Farid ular Qozon. Siz aytar bo'lsangiz biz endi kurashchilarni aydangiz biriga chaqiramiz. Shisha aylanish birinchi par qizil silgili kurashchimiz Sartayev Aynur Oznaqay rayoni botiri.
Аның көндәше яшел сөргеле көрәшчебез Илдар Хамидов, Яр Шаллы шәһәре батыры. Достар, biz инде һәр әйләнештә сезгә уңайлы һәм инде сезнең кабатларын исегезгә төшерер өчен көрәшчеләр белән сезне якыннанрак таныштыруны алга таба дәвам итәбез. Кызыл сөргеле көрәшчебез Сыртаев Айнур Ришат улы, Азнакай районы батыры. 1994 елның 20 апрелендә Башкортстан Республикасы Туймазы шәһәрендә туган. 2011 елдан бирле көрәш белән шөгыльләнә. Көрәш буенча спорт мастеры. 2018 елгы көрәш буенча дөнья чемпионы. Көрәш буенча спорт мастеры. 2018 елгы көрәш буенча дөнья чемпионы. 2015 елгы Билбау көрәше буенча призер. Авырлыгы 100 килограмм, буе 184 сантиметр, 24 яшь. Аның тренеры Еникеев Ринат Радигулы. Билбау көрәше буенча атказанган спорт мастеры. 2005, 2007, 2008 елларда дөнья чемпионы. 2 тапкыр Европа чемпионы. 60 балу керектер мине бүләп шәкермән достар. Аның көндәше яшел сөлгеле көрәшчебез Хамитов Илдар Раиф улы. Тренеры Файзуллин Рахим Назиб улы. Илдар үзе шаллы батыры, 100 килограмм, авырлыгы 180 сантиметр, озынлыгы 29 яшь. Яр шаллы туган 2015, 2016, 2018 елларда Яр шаллы шәһәре батыры. 2006 елда 18 яшьтә мәктәпне тәмамлап Шаллыдагы физкультура академиясына укырга керә. 2018 елда Актаныш районы һәм Ижевск шәһәренең батыры. Татар милли көрәше буенча һәм Билбау көрәше буенча спорт мастеры. Тренеры белән якыннанрак таныштырып үтеп китәбез. Файзуллин Рахим Назиб улы. Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясының атказанган тренеры. Ул биредә көчлерәк алкышларда бүләк итегән достар. Заслуженный работник Физкультуры Республики Татарстан, кандидат педагогических наук, профессор, спорт Россия Федерациясының спорт мастеры. Хөрмәтле көрәшчеләр, көрәш башлана, рәхим итегез. Ике бал. Кызыл сөлгеле көрәшчегә 2 бал. Достар, көрәш башланып кетті. Безне енді Айнур Сыртаев, ул Азнакай районы батырды мен таныштырдым. Илдар Хамидов, ул Яр шаллы шәһәре батыры. Мотор алымнан соң безнең хөкемдар 2 бал бирде һәм Айнур Аллам 2 бал һәм кисәтү. Бу очрашуда 1 минутта 35 секунд içinde баллар белән чиста чыгуга Азнакай районы баш батыры Айнур Сыртаев калды. Алкышлар Айнур Сыртаев. Айнур Сыртаев шулай итеп, хөрмәтле достар, безнең чираттагы әйләнешкә үтте. Достар, енді көрәшчеләр белән кыскача гына таныштыруны сорадылар. Безнең җитәкчеләр шуның өчен әйдәгез, сез каршы булмасагыз, без дәвам итәрбез. Сорауларыгыз булса җиткерерсез. Чираттагы парны чакырасыбыз килә, кызыл сөргеле көрәшчебез Ринас Калимуллин. Ринасның көндәше яшел сөргеле көрәшчебез Муса Галлямов. Көрәшчеләр белән сезне якыннанрак таныштырабыз достар. Кыскача гына бу юлы кызыл сөргеле көрәшчебез Ринас Калимуллин, 85 килограмм, буй озынлыгы 182 сантиметр, аңа 24 яшь. Аның көндәше Галлямов Муса Марсель улы. Яшел сөргеле көрәшчебез. Авырлыгы 120 килограмм, буе 181 сантиметр, 27 яшь. Көрәшкә рәхим итегез достар, башлыйбыз.
Anlaşılғанша 120 килограмм һәм 85 килограмм. Шулай ук чагыштырып үтәсебез килә дуслар, инде күпләрегез уйлап утырадыр, әмма безнең Ринас Кәримуллин 2 бал бирелә. Шулай ук 1 бал өстәп бирелә. 3-0. Матур көрәш алымы күрсәткән өчен. Алым бәйләнми. Достар, хөрмәтле көрәш сөючеләр, без 2013 елда кабул ителгән рәсми правилалар, кагыйдәләр белән көрәшәбез. Bir bal. Һәм кисәтү, көндәшмә кисәтү. 5-0. Бу очрашуда 45 секунд эчендә 2018 елда Әтнә районының баш батыры һәм татар көрәш буенча дөнья чемпионы Муса Галләмов җиңү яулады һәм икенче әйләнешкә узды. Муса Галләмов. Dostlar, indi demək olar finalda köçüşməşələr. Mən də Göməsində şahidi bulisizdir. Bir günə körəşçilərin jingilli tökül. Onlar hər birisi də jingilçilər, hər birisi də batırlar. Çünki 2018 yılda Sabantoy batırları sizin qarşınızda çıxış yasayı. Jırmın bilen ürünü barabız hürmetli dostlar. Indi şıraqtağın motor jırlarını yanqıratırğa zir manzara premiyası laureatları şulay indi estradımızın sizge tanılgan jırçıları bu yolu Tatarstanımızdan alt kazangan artistə keçdi. Akıl şovlar, alkışlar bilen karşılayıverin dostlar. Səhnemiz türündə, meydan ortasında körəşçilər bilen birgəlib, jırçılarımız İlsaf Rəxim idiniz. Devam ederiz hürmetli dostlar. Parasını yırtıp şava boya Aşkın avul senin yanına Varınlardan al da yerek şava Dikkatine karşı aldına Varınlardan al da yerek şava Dikkatine karşı aldına Çillerle yaşamak hadi Vasilini yanma, izi yok anadında İki yaşlıklar yana vermediğine damasıyla Aykır yollarında Şapkınlardan sanap şava boya Şiller bilen uzışır Yazmış illerde karışılır Silik yangan aydın barışır Yazmış illerde karışılır Silik yangan aydın barışır Şillerde yaşamak hadisi Silik yangan izi yok anadında Basıp dururlarında ne diyecek? Güreşe bilmegeç. Layık diken de oynaysın diken. Ayaklarla tuğ kalışkan taba Şaba koyun sine utandı Ededim iresinin mehbetleri
Dur rahmet. Manzara pремиясы һәм Болгар радиосы милли музыка премиясы лауреаты сез яраткан без хөрмәт иткән Идисов. Рәхмәт сезгә, рәхмәт матур җырларыгыз өчен. Һәм без Сарайда хөкемдарларны һәм көрәшчеләребезне кабаттан бирегә чакырасыбыз килә. Бәйгебезнең 3нче әйләнеше барлыгы 8 көрәшче, 4 пар, безнең инде 2 парыбыз матур көрәш күрсәттеләр, алга таба тагын 2 бил алышы калды. Хөкемдарлар әзер, кадерле достар, чакырабыз без көрәшчеләребезне. Кызыл сөлгеле көрәшчебез Газизуллин Руслан. Аның көндәше, яшел сөлгеле көрәшчебез Раил Нургалиев. Егетләребез белән кыскача гына таныштырып үтәбез. Хөкемнәргә биргә киләбез һәм кызыл сөлгеле көрәшчебез Газизуллин Руслан Наил Улаш. Лаешар районы батыры. Буй узынлыгы 177 сантиметр, авырлыгы 110 килограмм, 32 яшь. Көчле кул шаблар алкыштар. Аның көндәше Раил Нургалиев, Биектау, Теләшче һәм Казан шәһәре батыры. Авырлыгы 105 килограмм, буй узынлыгы 182 сантиметр, 32 яшь. Көрәшчеләр, рәхим итегез. Чигәсездер име? Безнең 2 көрәшчебезгә дә яшьләре бер үк икесенә дә 32 яшь. Икесе дә инде бик яхшы тренерлар белән шөгыльләнәләр һәм инде безнең шушы матур милли көрәшебез белән дан тотып инде күп кенә сабантуйлар түгел. Илебезне шушы татар башкорт көрәше безнең чит илдә дә тәкъдим итеп, җиңү яулап кайткан җегетләребез шушы мәйдан ортасында көч сынаша. Хөкемдар Алым бәйрәме егетләр дәвам итәбез. Егетләр, хөрмәтле тамашачылар, безнең бәйрәмгә әле генә кушылган кешеләр бардыр. Мин алдарак кагыйдәләр турында сөйләп башлаган идем. Әлеге кагыйдәләр буенча, әгәр дә көрәшче көндәшен күтәреп алып, алым бәйрәмне көндәшен күтәреп алып, атып бетерә алмыйча аркага ята икән, бу очракта көрәшчегә кисәтү бирелми. Әгәр дә ул 2 тапкыр кабатласа, аның күтәреп алган көрәшченең көндәшенә пассивлык буенча кисәтү бирелә. Dostlar, менә монда дәрестән дә җанатарларыбыз көчләрмен истиләр. Алым бәйләме. Алым бәйләме диләр. Без инде бүгенге бәйгебезнең хөрмәтле достар, иң яшь тамашачысын билгеләдек, иң өлкәнен һәм озакламыйбыз билгеләп бетербез. Бүгенге бәйгегә килгән шушы киләм уртасына чыгыш ясаган иң өлкән көрәшчебезне 2 бал. Яшел сөлгеле көрәшчегә 2 бал бирелә. Яшел сөлгеле көрәшче Раил Нургалиев Теләче Биектау, Казан шәһәрләрен тәкъдим итә бу ярышта. Руслан Газизуллин аны көндәше кызыл сөлгеле көрәшчебез ул Лаешар районы батыры. Әлегә исәп достар 2-0 һәм вакыт. Инде беләсездер, безнең көрәшчеләребез 2 минут көрәшәләр һәм 2 минут көрәшкән арада җиңүче ачыкланмый икән. Билләр бәйләнә һәм көрәшне дәвам итә. Без билләрне бәйләгән килеш тагын 2 минут. Әйткәнчә достар, бүгенге бәйгебездә безнең иң өлкән көрәшче аңа 50 яшь дип кабатлап әйтәсем килә. Ул инде бәйгебезнең беренче өлешендә чыгыш ясады. Аның шулай ук халыкка каршысы иң яшь көрәшчебез аңа 18 яшь. Көрәшне дәвам итәбез. Әлегә исәп 2-0 Нургалиев Раил файдасына. Безнең
Bizning albatta vazirlarına tara, şiratdagi parlarimiz Radif Salahov ham Zulfat G'arifulin. 2 minut kurashdilar, 2-0 bizning Buyukdov Tirashigan Qozon shaharida 2018-yil Sabon to'yi botiri Rail Nurg'aliyev aliga istinlik bilan oldi bora. Yigitlar tutamiz. Başladı. Bir aktivlik. yılda kabul etken praviyalar boyunca bu iştirakta sürgüneci bergenge keseti verilmeyi. Kızıl sürgülü güneşine keseti ise 3-0. Dostlar, mana bunda şan otalarını yerden mi kerektir medresinde? Alkışlab alırga, kulçalab alırga. Keseti. Kızıl sürgülü güneşine keseti orkala aytkan için ise 4-0. İgiller güneşimiz. 1 minut kurashdilar, biz yigitlarimiz billari mayli dostlar. Albatta davom etamiz endi shulay boshqa kimdir sizni yeshqina bugungi yorishning tartibi ham endi qoidalari bilan tanishtirib turar. Aktiv, bir aktivlik, yashil sirgili kurashiga. Dostlar, mana sizlar trenerlar, yetakchilar ham endi bosh hukmdorlar qabul etgan manzara proyektida shulay yo'q. Agarda kurashchi kundashin eskitgich motor olim bilan orqasidan solar ekan, bol berlar ham ustama. Bir bal. Yashil sirgili kurashiga bir bal berlar ham vaqtni to'xtatamiz. 3 minutda 30 sekund içinde Tilashi Buyukdov Qozon shaharining bosh batiri 5 taqir Bilbao kurash bo'yicha dunyo chempioni Rail Nurg'aliyev jingdi. Qamalga o'tdi. Rail Nurg'aliyev. Alkışlar yigitlar, 200 ga zo'r rahmat yetkazamiz. Молодцы. Ham endi biz Rail Nurg'aliyevdan kelasi yillarda kutib qolamiz. Aliga hukmdorlar bizning yo'l ekanlar, shulay yo'q endi bizning final ilishi jir mung bilan o'rilib boradi. Kelasi motor shirlarni albatta sizga bo'lak etamiz. Estradamizning eskitgich go'zal sotlari. Shulay aytasam, kela Tatar estradasining zажигалкасы. Yigitlar, kishira qo'shiqlar siz g'ururlar bilan qarshi olaydilar. Римма Nikitina qarshi olamiz. Zashon Qozon! Hey!
Римма, сені поклонение шықты. Қара, прям бұйларында тұру келей ме? Рахмет жасым. Ұлығар радиосы һәм Манзара премиясы лауреаты Римма Никитина. Вау! Римма тағын бір әйленеді, тағын букеттар бермәстер мені. Yok, сиған қолдыдан әзірет. Римма Никитина, алқыштарыңыз. Hürmetli dostlar, kirash Allah taolo bitimizning 3-chi aylanish ham shaprasimiz keldi. Biz hukmdorlarimizni maydon o'rtasida hukmdorlar Dostlar, shunday bilan hukmdorlarimizga kishli qo'l shoqlar olqishlarini bo'laga tegari chunki bugungi ertangi 6dan bugungi to'g'rida kishadagilar xizmat ko'rsatdilar shosha maydonni shosha binoni azizladi o'zlarining zo'r ulushlari kiritdilar. Biz trenerlarga, uyushtiruvchilarga kishisiz zo'r rahmatimiz ham kishli qo'l shoqlarni bo'laga tegan dostlar. Boramizdan birgalar. Beygimizning Shiroqdagi parlari, 3-chi aylanish, 4-chi par, qizil silgili kurashchimiz Salaxov Radik. Onun kundashi yashil silgili kurashchimiz Zulfat Garifullin. Yetakchilar hamda tomoshachilar Stravoy kurashchilar bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz. Qizil silgili kurashchimiz Salaxov Radik Serinova 1993-yilda bo'yi 180 cm, og'irligi 120 kg, 24 yosh. Onun kundashi yashil silgili kurashchimiz Garifullin Zulfat Nurfatullah, Ko'kmara rayoni Botra 1991-yilda 177 cm, bo'yi uzunligi og'irligi 110 kg, 27 yosh. Yigitlar, rahim etiniz. Kurashni boshlaymiz. Dostlar, men qalsa, kurash vaqtida mana shunday motor tandiqda kerakdir olayman. Tandiq bilan yana boshlanib ketsan shu motor kurash. Hamda kurashchilar endi 1 ball. Qizil silgili kurashchi 1 ball oladi. Dostlar, bular bizning 3-chi aylanish 8 kurashchi orasida bizning 4 par bo'ldi. Kelasi 4-chi aylanishda qolashaq bizning 4 kurashchimiz, demak 2 par. Hamda uzoq qolmadi. Biz erkak kurashdan bo'lgandan so'ng erkak parlarning kurashidan so'ng borlig'i 3 kurash, motor kurash qaraymiz ham endi jingmishi oshqonashaq. Hamda hurmatli do'stlar, shulay hali o'ralmagan sizdirayman. Lada Granta mashinasi siznikida, o'zimizning biletlarimizni kimlar hali topshirmadi. Koridorda turuvchi yigitlarga topshiramiz biletlarni. Olim beylandi. Dostlar, şulay Manzara proyektini uyushtiruvchilar bilan sizni tanishtirib o'tasiz keladi. Shulay zo'r rahmatlarimizni yetkazamiz. Clipmaker, bugungi tomoshaning rejissyori Alsu Haybeddinova. Ular shulay bu yerda kuchli qo'shiqlarni bo'laga etdik. Ham Rinaz Vasilovlarga zo'r rahmatimizni yetkazamiz. Bugungi beygimizning shulay uyushtiruvchilari, rejissyorlari bilan naq haligi qo'noqlarimiz bek zo'r rahmat sizga. Kurashamiz do'stlar, endi 1 minutga yaqin kurashildi. Zay rayoni Botir ham olim beylandi. Hukmdorlar oldida kurashlar. Beylamanlar shulayda 1 minut kurashdilar. Bizning haligi qizil silgili kurashchi foydasini Zay rayoni Botir Radik Salaxov ozgina ustunlik bilan esa 1-0. Yashil silgili kurashchimiz bizning Ko'kmara rayoni Botir Zulfat Garifullin. Yigitlar motor kurash olibni ko'rsatamiz. Bilamizlar, biz qoidalar bilan endi yetakchilar hamda uyushtiruvchilar bilan oldin tanishtirdik ham bosh hukmdor
Азат әнәс олы сезне ешқына шушы яңадан тәртип һәм инде уйынның шартлары, көрәшнең шартлары тәртибе буенча таныштырып торып алга таба дәвам итә. Шулай ук Татарстаныбызның иң көчле хөкемдарлары биредә шушы матур көрәш һәм инде тынычлык бәйгенең дөрестлегенә, хаклыгына нәтиҗә ясар өчен сезне яхшы нәтиҗәле көрәш белән сөендерүче үзләренә зур өлештәр кертәләр. Алым бәяләнми, менә егетләр тагын бер кат әйтеп үтәм. Күтәреп алды, аяклар җирдән аерылды, аркага ятты. Бу очракта яшел сөлгеле көрәшчегә пассив булып санала. 2 тапкыр кабатлана икән, яшел сөлгеле көрәшче кисәтү ала. Мондый очракта кисәтү бирелми, кызыл сөлгеле көрәшчегә аркага яткан өчен. Кисәтү. Яшел сөлгеле көрәшчегә кисәтү аркага яткан өчен. Бәйгебезнең 3нче әйләнеше, хөрмәтле дуслар. Инде 2019 елгы Манзара проекты шулай итеп әкрен-әкрен ахырына якынлашты һәм алда безне әле искиткеч мотор бүләкләр, сюрпризлар һәм инде шаккаттыргыч мотор көрәш көтә. Көрәшчеләр безнең хөкемдарлар алымны бәйләмиләр. 1 минут билләрне бәйләп көрәштеләр. Безнең көрәшчеләребез Радик Салахов файдасына әлегә исәп 2-0. Без әйтеп үттек, шулай ук әлеге көрәшчеләр арасында безнең яшь аермасы да артык күп түгел. Гәүдә авырлыгы да бер тирә. Һәм миңа калса, күпләрегез шулай ук безнең белән килешерләр. Бәйгебезнең иң көчлеләре менә хәзер биредә мәйдан ортасында көч сынашалар. 23 секунд вакыт калды. 20 секунд. Миңа калса менә кул чабып алырга кирәктер, дуслар, әйдәгез. Сез кул чапсагыз, бер мотор алып күрсәтеләчәк. Бер мотор алым һәм Без чыкмыйбыз, егетләр, качмыйбыз. Дөрестән дуслар, менә карап торабыз диме, сезнең белән безгә иң җайлысы, чөнки карап торуларына җайлы бер юк һәм алым бәяләнми. Бер актив алым. 3 секунд вакыт калды. Вакыт. Әлеге очрашуда әз генә өстенлек белән Зәй районы баш батыры Радик Салахов җиңә яулады һәм 2нче әйләнешкә узды. Биш алкышларны көрәшчеләребезгә дуслар бүләк итәбез. Без бу юлы инде тәнәфескә тукталмыйбыз. Чөнки запламыйбызның шушы көрәшчеләр арасында 4 җиңүчебез арасында җирәбә ярышы кабаттан башланып китәчәгенә көрәшләр әзерләнә. Һәм инде хөрмәтле дуслар, Манзара проекты көрәш белән генә түгел, шулай ук шыр моң сөючеләрне бирергә җыйды. Һәм безнең чираттагы бүгенге бәйгебезнең мөхтәрәм кунагы, көчле кул чабулар, алкышлар белән каршылыйк әле. Россия Федерациясе һәм Башкортстан Республикасының ат казанган, Татарстан Республикасының халык артисты, жар, моң һәм шулай ук спорт сөюче бүгенге бәйгенең махсус кунагы Салават Фатхетдинов. Бәйрәм белән барлыгы. Kızıl mileş, kara mileş, şırlap üskenler yener. İlk sığalı kızıl mileş, kullanıp alganı gelir. Ayrıldılar, kızıl hep kara mileş. Ayrım yıllarsalar, mengelik bular sizden. Ayrıldılar, kızıl hep kara mileş. Ayrım yıllarsalar, mengelik
gönlü aşık İlke türlü yazmışım Ayırdılar kızıl hep paraliler Ayrı yıllaşalar Mengelik kolu sürüler Aşk etmedeki devri Elleme hayretten iken Bu dünyanın var yanı Haramileş şimdişleri Aşk etmedeki devri Elleme hayretten iken Bu dünyanın var yanı Elleme hayretten iken Bu dünyanın var yanı Nifat Şayık'ın Datan sanatından artık Nifat Şayık'ın Hadi Kaygül Rahmet Hürmetli Halil Hamidovich, hürmetli tamaşaçılar hem hürmetli legendar kurashchilar. Men bugun zalda menga tanish bo'lgan 100 dan ortiq kurashchi ko'rganmandir. Ana bunday bayram bo'lgani yo'q edi. Nihoyatda tatar kurashini azrak munosabat o'zgardi, yaxshi yoqqa. Nima bu yetarli darajada tugul. Shunga u bizning tatarni maqtanirlar ayblari ko'p tugul. Lakin kurashu tatarni maqtanirlik bir kurashu bor. Bo'laklarımızda ko'p tugul, birsi shakshak, birsi tubatay. Göre kurashu bizni kishi etgan, millat etgan sport turi. Shunga ko'ra kelasi yilga endi Alloh tilasa motorroq etib, tag'in da motorroq etib, tag'in da bayroq etib o'tkazamiz deb eson-sog' barimizni shu sostav bilan ishlashga nasib etsin. Aytgan so'zlarimiz Alloh taolo amin deyishga to'g'ri kelsin. Vaqtingizni olam tag'inda bir jir, bir kelgashingda ul kishi. Men sizga Sandoqash turida eng ko'p jirlagan kishi. Ey, Sandoqashning nendin jirlamadim endi. Sandoqashlar qopqada, taqtada, butoqda, og'achda sayramagan Sandoqash turida jirlab. Mana hozirgisi yangi jir. Mınsı degende mende prostoy Sandoqash tugul. Sarı Sandoqash turida jirlaydi. Minisin ayazmagaş, yalnız kalmanı Sandoqash'tay avırı birge bulmagaş. Sinim ayazmagaş, minisin ayazmagaş, yalnız kalmanı Sandoqash'tay avırı birge bulmagaş. Yumuşak şeşlerini taratır iken kediler, Kebek seni yaratır iken kemiler. Sinim ayazmagaş, minisin ayazmagaş, yalnız kalmanı Sandoqash'tay avırı birge bulmagaş. Sinim ayazmagaş, minisin ayazmagaş, yalnız kalmanı Sandoqash'tay avırı birge bulmagaş.
birga Rahmat yo'sin. Manzara proyektining maxsus qonog'i siz yaratganimiz hurmat etgan Salovat Fathidinov. Hurmatli sanchilaydi, Manzara proyekti davom etadi. Ham endi biz Tataristonimizga tugul elimizning tanilgan kurash suyushi ham yo'qshi kurashchilarin Shiratdagi jiraba o'tkazishib biriga chaqiramiz maydon o'rtasina. Kurashchilarimiz Aynur Sirtayev, Oznaqay rayoni batira. Musa G'allamov, Atna rayoni batira. Rail Nurg'aliyev, Biytov kurashi ham Qozon shahri batira. Radim Salahov, Zey rayoni batira. Jirani boshqarib chiqarishni ta'minlab etilishini biriga chaqiramiz. Bugungi baygimizdan boshqa quyumlari Nurmuhammadov Qozon Nasolar. Birinchi kurash sarigida kurashimiz 1991-yilga og'irligi 120 kg, bo'yi uzunligi 181 cm, 27 yosh. Anan kundashi Aynur Sirtayev, yashil sergili kurashimiz 1994-yilga gavda o'rnigi 100 kg, bo'y uzunligi 184 cm, 24 yosh. Kurashchilar, rahim etingiz. Kurashni boshlaymiz. Do'stlar, bilasizlar endi bizning bardagi 4 kurashchi qoldi, endi 2 par. Shular orasidan biz endi 3-4-o'ringa kurash bo'lmayacak. Bular bizning absolut botirni ochiqlov. Bir bal qizil kurashiga. Azarlan sekund ishida bir bal yo'lladi bizning qizil silgili kurashchimiz Atna rayoni botiri Musa G'allamov. Musa edi, bilasizlar o'zi Mariya Respublikasi Baranga ovulundan kurash bo'yicha sport masteri. Dirstanda kurashchilarimiz ikkisida kuchli kurashchilar. Olim bir bal. Ham kundashini kisada esa Mishkanol. Isa Mishkanol bizning ana kundashi qizil silgili kurashchimiz Aynur Sirtayev 94-yilga Tuymazli shaharida tug'an Boshqirdiston jigiti. 2011-yildan beri kurash bilan shug'ullansa-da endi ko'pgina motor o'rinlar yo'llagan kurashchimiz. Olim 2 bal ham 1 bal. Vaqt Әлеге uchrashuvda 1 minut ichida Chista Junga erishdi. 2018-yilga Dunyo chempionatining dunyo chempioni Atna Botirov Musa G'allamov. Do'stlar, bizning ikkinchi pora izlanadi. Aliga hukmdorlar Bekzur Xotipova. Aliga esa 1-1. 2 kurashingda bir shirkati bor. Tutmasalar har 2 nolalar tag'in. Salih Ibradik Sirino'la 24 yosh. Aynar Aynur G'alifga esa 32 yosh. Hurmatli do'stlar. bal berildi. Qozon sergili kurashiga 2 bal. Do'stlar, vaqtni to'xtatib turamizlar. Esa do'stlar, ishga bir Kina o'rtasidan chaqiramizdan hukmdorlarimiz. Kurashni davom etamiz. Aliga esa 3-1. Biytov Tilashi Qozon rayonining bosh botiri Nurg'aliyev rayon foydasini. Yigitlar tutamiz kurash silgilarini, bellarini. Olim baylanmay.
30 секунд чиста вақыт. Егілер қар уақыт 30 секунд чиста. Қар алым сайын тоқтатабыз. Шуңа қарай күресшілер әйбәтләп сүлгелерін тұтабыз. Майдан ортасына достар, Раил Нұрғалиев. Қызыл саргелі күресші. Сөйлешмейміз дегендер. Күресшілер сөйлешмейміз. Радик Салахов, еші сөлгелі күресші. Егілер сүлгелерді бәйлі кәлі яңадан. Сүлгелерді бәйлейміз дегендер яңадан. Бәйлетіңіздер сүлгелерді. Жеңе олаға тиеш. Исәп 3-2 достар. 15 секунд вақыт қалды. Қызыл сөлгелі күресшіміз Раил Нұрғалиев. Алын бәйлемейін, бірақ тек алын. Радик Салахов, еші сөлгелі. Казал сөлгелі күресшіге предупреждение. 2 актив алым. 2 актив алым. Казал сөлгелі күресшіге предупреждение. 15 секунд вақыт қалды достар. Әліге есеп 3-3. Радик Салахов, Әліге 1993 ел. 2 Раил Нұрғалиевтан 2 баллық олымы бар. Раил Нұрғалиев алда бара. Есеп 3-3. Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.